Hayırlı günler. Ez bu sahta küp bulup sanalabız. Endi bizden bugünkü konferensiya turudan efirde. Bütün mektepler bilen de bitinisi bilen hem indi işini başlap jiberabız. Söz elfasına. Nasıl yaparız? Xayrlı kun, hürmetli мәгариф хезмәткәрләре. Без елдагыча традицион август киңәшмәсенә җыелдык. Әлеге киңәшмә кысаларында узган уку елына нәтиҗәләр ясап, килеп туган проблемаларны билгеләп, һәм киләсе уку елына бурычлар куярбыз. Район мәгариф системасының статистик мәгълүматларына тукталсак, бүгенге көндә районда 11 урта, 6 төп, 1 башлангыч мәктәп филиал, 1 гимназия, 1 лицей, 1 кадет интернат мәктәбе, 1 сәләтле балалар өчен фәннәрне тирәнтен үзләштерүче интернат мәктәп, Кызыл Мишә һәм Кырсабашта сәламәтлек мөмкинлекләре чикле балалар өчен мәктәп-интернат эшләп килә. Мәктәпләрдә барлыгы узган уку елында 3750 бала белем алды. Саба аграр көллиятендә 392 студент укыды. Балалар бакчаларында 2301 бала тәрбияләнде. Бүгенге киңәшмәдә барлыгы 170 укытучы һәм тәрбияче чакырылды. Киңәшмә эшендә катнашалар Саба муниципаль район башлыгы Минеханов Рәис Нургали улы, Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгының мәгариф өлкәсендә күзәтчелек һәм контроль департаменты җитәкчесе урынбасары Музипов Рәмис Гаптраис улы, шулай ук район башлыгы урынбасарлары, бүлек мөдирләре, авыл җирлеге башлыклары катнаша. Киңәшмә эшенә түбәндәге көн тәртибе тәкъдим ителә. Беренчесе 2019-2020 уку елы нәтиҗәләре һәм 2020-2021 уку елында мәгариф хезмәткәрләр каршында торган төп бурычлар турында. Икенче мәсьәлә ветеран укытучыларны лаеклы ялга озатып һәм яшь белгечләрне район укытучылары сафына кабул итү. Һәм инде өченчесе хезмәт алдынгыларын бүләкләү. Киңәшмә эшендә безнең регламент докладчыга 50 минут, чыгыш ясаучыларга 7 минутка кадәр вакыт бирелә. Хөрмәтле коллегалар, безгә киңәшмәнең секретариатын сайларга кирәк. Әлеге секретариатка түбәндәге иптәшләр безнең тәкъдим ителә. Гимадиева Алисия Илхам кызы, мәгариф идарәсенең методист психологы. Гибадуллина Лейсән Хабировна, балаларга белем бирү, сәламәтләндерү үзәге методисты. Һәм Гайнетдинова Фәрида Фәрит кызы, балалар җет үзәге директор орынбасары. Әлеге состав безнең тавышка куела. Секретарь составына тәкъдим ителгән иптәшләр белән риза булсагыз, тавыш бирүегезне сорыйбыз. Каршылар, тоткарланып калучылар безнең юк. Хөрмәтле коллегалар, көн тәртибенең беренче соравына күчәбез. Район мәгариф учреждениеләре эшчәнлегенең 2019-2020 уку елы нәтиҗәләре һәм 2020-2021 уку елының төп бурычлары турында доклад өчен сүз район мәгариф идарәсе җитәкчесе Шакиров Фату улына бирелә. Рәхмәт итегез. Хөрмәтле Президиум, шақырылған қонақтар, коллегалар. Бүгінгі залда жиылыбыздың түп сәбәбі елдық нәтижелерге анализ жасау, алдағы оқу елына болған проблемаларны ашықлау һәм шешу жолдарын табу. Россия оқушыларының һәм оқушыларының көпшілігі үшін қатлаулы болған оқу елы тамамланды. Яз күні оқушыларға іш принципларын оператив рәвештә үзгәртергә, оқу мотивация һәм оқушылар белән аралашуның яңа форматына күчәргә туры килде. Кинәт кенә кертелгән дистанцион белем бирү мәктәпләрдә тулы хаоска һәм белем бирү процессы коллапсына китерде дип язган шомлы сүзләр күп булды Рәсәй матбугат чыганакларында. Әмма әлеге сүзләр безнең районга һәм гомумән Татарстанга кагылышлы түгел дип әйтәсе килә. 19 марттан башлап мәктәп укучыларыбыз дистанцион форматтагы укуга күчте һәм уку елын шул тәртиптә тәмамларга мәҗбүр булды. Чыннан да әлеге шыр белем бирү системасын хаоска китерлек вазгыять кебек тоелса да, районыбыз һәм Татарстан җитәкчелеге ярдәме белән укуны зур проблемаларсыз гына оештырып, 19-20 уку елын лаеклы итеп тәмамлый алдык. Әлеге шырда балаларга, әти-әниләргә ярдәм итү өчен барлыгы 243 техник җайланма таратылды. Әлеге җайланмалар аз керемлек күп балалы гаиләләргә тапшырылды. Дәресләрне дистанцион форматта оештыру өчен укытучыларга ИКТ компетенцияларга ия булуларын дәлилләргә туры килде. Яңа платформалар, ресурслар, приложениялар өйрәнү өчен укытучылар үзләре дә, мәктәп җитәкчелеге дә күп көч куйды. Укытучылар Teams, Google һәм Zoom арасында оптималь технология эзләп,
видео дәресләрне эффектив үткәрү алымнарына өйрәнергә мәҗбүр булды. Безгә укучылар белән эшләү һәм аларны бәяләүгә карата яңа критерийлар булдырырга туры килде. Хәзер без Zoom, Google Class, Яндекс Class һәм башка төшенчәләр белән яхшы таныш. Һәм бу өйрәнгән яңа ресурсларны гадәти дәресләр форматында дөрес, эффектив һәм оптималь рәвештә куллануны дәвам итәрбез. Яңа форматта тамамланган уку елының нәтиҗәләре нинди күрсәткечләр бирде соң? Гомумән уку елын ничек тамамладык, хәзер шуңа күчәбез. Бүгенге көндә районыбызның белем бирү учреждениеләрендә 1660 кеше хезмәт куя. Шуларның 909-ы педагогик хезмәткәр. Мәктәпләрдә 682 педагогик хезмәткәр, шулар арасыннан 611 укытучы. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларны тәрбияләү оешмаларында 630 кеше эшли. Шуларның 227-се педагогик хезмәткәр һәм 179-ы тәрбияче. Педагогик хезмәткәрләрнең 624-се квалификацион категориягә ия. Югары квалификацион категория педагог хезмәтләр 88, беренче категориялы 536. 177 педагогик хезмәткәр үз вазифасына туры килү буенча аттестация узды. Кадрлар мәсьәләсенә безнең белем бирү оешмаларында зур проблемалар бар дип әйтеп булмый. Ләкин ел сайын киләчәккә карап укучылар, әти-әниләр арасында профориентация юнәлешендәге эшне дөрес итеп оештырып алып бармасаң, әзер кадрларны каянда булса табу елдан-ел кыенлана. Аеруча рус теле, физика, география, информатика предметлары буенча белгечләргә кытлык. Дөрес, соңгы елларда педагогик юнәлеш буенча укырга керүчеләр белән берникадәр эш алга таба китте. Ләкин максатчан кадрлар әзерләү буенча эш барлык мәктәп директорлары тарафыннан да тиешле дәрәҗәдә башкарылмый. Мәсәлән, 24-25-26 уку елында пенсия яшенә җитәчәк укытучылары урынына Улышоңар һәм Заводный мәктәпләре быел абитуриентка кандидатлар тәкъдим итә алмады. Гомумән 2020 елның чыгарылышлар арасында 35 укучыбыз белем алуын педагогик юнәлеш буенча дәвам итә. Саба муниципаль районында 46 мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе шул исәптән 7 филиал эшли. 19-20 уку елында 115 төркемдә 2422 урын булган. Яшьтә 2 айдан алып 7 яшькә кадәрге 2301 бала тәрбияләнгән. Хәзерге вакытта мәктәпкәчә учреждениеләргә 1974 бала йөри һәм 180-нән артык бала юлама алды. Районда мәктәпкәчә белем бирү системасының сыйфаты күрсәткече булган балаларны мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре белән тәэмин итү проценты 98,1%. Бүген балалар бакчалары тәрбиячесенең һөнәри компетентлыгын иң мөһим характеристикаларының берсе аның үзлегеннән белем алуга ихтыяҗы, һөнәри үсешкә омтылышы. Компетентлыкны арттыру формаларында шактый төрле вебинарлар, семинарларда, форумнарда, конференцияларда катнашу, конкурсларда, грантларда актив булу, квалификация күтәрү курсларын узу һәм башкалар. Мәгариф идарәсе тарафыннан педагогларның белемнәрен арттыру өчен күп кенә семинар укулар оештырыла, конкурслар игълан ителә. Шулай ук даими рәвештә район балалар бакчаларына педагогларның компетентлыгын арттыру өчен үткәрелә торган чаралар турында мәгълүматлар җибәрелә. Әлеге юнәлештә берничә мәктәпкәчә учреждениедә эш ничек оештырылганын барлау максаты белән анализ ясалды. Мәгълүматлар күрсәткәнчә, педагогларның берлеше һөнәри һәм шәхси үсешнең өстәмә юлларын табып, әлеге чараларда актив катнаша. Педагогларның икенче өлеше квалификацияны күтәрү курсларының һәм мәҗбүри вебинарлардан тыш башка бер кайда да катнашмый, бернинди башка төрле активлык күрсәтми. Әгәр конкрет мисалларга килсәк, Сабаның 4-нче кыңгыра балалар бакчасында 30 ел стажы булган педагог бар. Ул 1 ел дәвамында бер генә булса да семинарда яки вебинарда, конкурста катнашмаган. Сатыш балалар бакчасында шундый ук хәл. 20 ел стажлы тәрбияче мәҗбүри 2 онлайн форумда һәм бер конкурста гына катнаша. Узган ел дәвамында чыгыш публикациялары да юк. Килдебәк балалар бакчасында 25 елдан артык стажы булган 2 тәрбияче дә бары тик мәҗбүри чараларда гына катнашып, шулай ук үз эшләрендә эшләүнең бер генә төре белән дә шөгыльләнмәгән. Лесхоз балалар бакчасында 23 еллык педагогик стажы булган педагог 2 семинардан тыш бер генә вебинарда яки һөнәри осталык конкурсларында да катнашмады. Балалар бакчалары педагоглар арасында оештырылган дидактик уеннарны куллану буенча район мастер-класс конкурсларында Лесхоз балалар бакчасының 5 педагогы арасында бары тик берсе генә катнашкан. Башка балалар бакчаларыннан бу бәйгедә барлык тәрбиячеләр дә катнашты дип әйтергә була. Шунысын да билгеләп үтәсе килә. Эш стажына карамастан педагог даими рәвештә үзенең һөнәри һәм шәхси үсешен арттырырга тиеш. Даими рәвештә белем бирү, балалар белән эшләүнең яңа юлларын һәм ысулларын эзләү һәм шул ук вакытта иң яхшы педагогик тәҗрибәне куллану, булар барысы да заманча тәрбиячене аерып тора. Зур стажлы педагоглар шулай ук чыгыш публикациялар аша үз коллегалары белән тәҗрибә белемнәре белән уртаклашырга, гомумән яшь белгечләрнең устазы булырга тиешләр. Педагоглар арасында белемнәр алмашу аларның һәрберсенең нәтиҗәлелеген арттыра. Мәгариф системасының көндәшлеккә сәләтлеген билгеләүче мөһим фактор булып белем бирү сыйфаты тора. Мәктәп-вуз этабында белем бирү сыйфатын бәяләү инструментларының берсе бердәм дәүләт имтиханы. Быелгы имтиханнарны үткәрүдә
Кардинал үзгәрешләр булмаса да, кайбер яңалыклар бар. Югары уку йортларына кермәүчеләр бердәм дәүләт имтиханынан азат ителде. Математика предметыннан база дәрәҗәсендәге имтихан үткәрелмәде. Шулай ук 9-нчы сыйныф укучылары өчен дәүләт йомгаклау аттестациясе уздырылмады. Һәр имтихан республика Мәгариф министрлыгы белем һәм сыйфатка контрольлек буенча департамент белгечләре күзәтчелегендә оештырылды. Быел да һәр имтиханда студентлардан торган җәмгыять күзәтчеләре катнашты. Алдагы слайдларда 11-нче сыйныф укучыларының дәүләт йомгаклау аттестациясендә ирешелгән уңышлары һәм булган кимчелекләре дә күрәчәксез. 2020 елны 11-нче сыйныфында 124 укучы тәмамлады. Шуларның 107-се бердәм дәүләт имтиханнары тапшырды. 9-нчы сыйныфта 346 укучы тәмамлады. Мәктәпне узган елда тәмамлаган 2 укучы бердәм дәүләт имтиханына теркәлеп төп этапта һәм резерв көннәрдә имтихан бирде. Рус телен 107 укучы, математиканың профиль дәрәҗәсен 59 укучы тапшырды. Икшемә мәктәбенең бер укучысы математикадан минималь балны җыя алмады. Елдагыча чыгарылыш сыйныф укучылары сайлап алу предметларыннан җәмгыять белеме 43 укучы, биология 28, физика 18, химияга 23 укучы өстенлек бирделәр. Тарих, рус әдәбияты, инглиз теле, информатиканы 3-тән алып 12-гә кадәр укучы тапшырды. Гомумән быелгы бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләрен узган елга белән чагыштырсак, аерма зур. 19-нчы елда барлык предметлардан да нәтиҗәләр республиканың уртача күрсәткеченнән югары булган иде. 2020 елда бер предметтан быелгы күрсәткечебез республика күрсәткеченнән түбәнрәк. Быел югары үсешне бары тик рус әдәбиятыннан гына күреп була. Республика белән чагыштырганда уртача бал 16,78 балга югары. Соңгы 3 елда тотрыклы рәвештә тарихтан күрсәткечләр яхшыра. 20 елда районның уртача балы республиканыкыннан 4,64 балга югарырак. Кызганычка каршы, 2020 елда биология предметына уртача бал республикадан түбән булды. Аерма 0,31 балны тәшкил итә. Рус теле белән информатикадан соңгы 5 елда нәтиҗәләр тотрыксыз. Ләкин слайдтан күренгәнчә 18-19 уку елы нәтиҗәләре белән чагыштырганда 19-20 уку елында бары тик тарих һәм рус әдәбиятыннан гына үсеш күрсәтә алдык. Калган предметлар буенча бердәм дәүләт имтихан күрсәткечләренең район эчендә кимүе күзәтелә. Иң югары антирекордны математика, физика, биология һәм химия предметлары күрсәтте. Гомуми урта белем бирүнең дәүләт стандартлары үтәлүнең чыгарылыш сыйныф укучылары күп предметтан раслый алдылар. Тик алдагы уку елында барлык 11 сыйныф укучылары да минималь паракны үткән булсалар, быел минималь балны биологиядан икшермә, химиядан безнең икшермә һәм кибәче мәктәпләре, математика профиль дәрәҗәсеннән икшермә укучысы җыя алмады. Бердәм дәүләт имтиханнарында район буенча 97 югары бал исәпләнә. 17 елда бу күрсәткеч 73, 18-дә 88, 19-да 80. Елда рус теленнән югары бал алучылар күп. Быел 52 укучы әлеге предметтан югары бал җыйды. Рус теленнән быел 80 балдан югарак 29 укучы, 90 һәммәннән югары 23 укучы бар. Рус теленнән иң югары индивидуаль 100 бал 3 укучыда. Сәләтле балалар мәктәбеннән Вахитова Сиринәдә, Сатыш урта мәктәбеннән Хасанов Илшатта һәм Шәмәрдан лицейннән Сергеева Аделинада. Шулай ук сәләтле балалар мәктәбеннән Имамиева Илвинаның рус теленнән 98 бал белән, 3 укучының эшләре 96 бал белән бәяләнде. Әлеге укучылар физикадан безнең Вахитова Сиринә 99 һәм җәмгыять белеменнән Имамиева Илвина 92 югары бал җыйдылар. Математиканың профиль дәрәҗәсен иң югары 99 балны шулай ук сәләтле балалар мәктәбеннән Вахитова Сиринә алды. Җәмгыять белемен сәләтле балалар мәктәбеннән Мусин Алия һәм Закизанова Галия 93 балга эшләделәр. Тарихтан иң югары 96 балны Самба гимназиясе укучысы Фасхутдинов Салават җыйды. Рус әдәбиятына килгәндә иң югары 97 бал Сатыш урта мәктәбе укучысы Гениятова Залиядә. Математиканың профиль дәрәҗәсен 8 укучы, җәмгыять белемен 5 укучы, биологияны 1 укучы, химияны 2, инглиз телен 5, физиканы 2, тарих фәнен 3 һәм информатиканы 4 укучы 80 һәм аннан югары балга эшләп чыктылар. Слайдта күренгәнчә фәннәр буенча рус теленнән 48,16% математиканың профиль дәрәҗәсендә 15,25, җәмгыять белеменнән 23,26, биологиянан 3,57, химиядан 8,7, инглиз теленнән 75, физикадан 22,22, тарихтан 33,32, рус әдәбиятын 66,67 укучы, информатикадан 40% укучы 80 балдан алып 100 балга кадәр бал җыя алдылар. Мәктәпләр буенча югары бал алучылар саны белән слайдта таныша аласыз. Саба гимназиясе һәм Шәмәрдан лицей укучылары 26 имтиханда югары бал алдылар. Сәләтле балалар мәктәбендә 22, Сатыш урта мәктәбендә 7, Килдебәк урта мәктәбендә 4, Олы Кибәче, Олы Шоңар Лесхоз урта мәктәпләрендә 3, Икшермә кадет мәктәбендә 2 һәм Исмә урта мәктәбендә 1.
Явлаштау, Заводнырты һәм Тимиршек урта мәктәпләрендә югары балга имтихан тапшыручы бер генә укучы да булмады. Бу мәктәпләрдә укытучылар тарафыннан имтиханга әзерлек сүлпән алып барыла. Яңа уку елында мәктәп коллективларны эш алымнан үзгәртү, имтиханга әзерлекне яхшырту бурычы куела. Район мәктәпләренең сайлап алу предметлары буенча да уртача имтихан балы исәпләнеп нәтиҗә ясалды. Сайлап алу фәннәренең уртача балы бер яктан югары уку йортына укырга керүчеләр өчен кирәк булса, аның нәтиҗәләрен фәннәрнең укыту торышын имтиханга әзерләнү ягын без анализлыйбыз. Сер түгел күпчелек укучы имтиханнарга максатчан әзерләнә. Тырышып тапшыра, араларында фәнне тирәнтен үзләштергәннәре дә бар. Ләкин елдагыча вузга керү өчен генә очраклы сайлаучылар да булып тора. Бу укучыларның нәтиҗәләре әлбәттә районның уртача балын күпкә киметә. Район мәктәпләрендә минималь порог үтмәүчеләр иң түбән бал җыючыларда булу бик аяныч. Икшермә кадет мәктәбендә математика профиль дәрәҗәсендә порогта утыручы бер укучы, гимназиядә порогта 2 укучы, Явлаштауда бер укучы 33 бал гына җыя алдылар. Мондый түбән күрсәткечләр белән югары уку йортларына да керү җиңел түгел. Укучы әти-әни белән чыгарылыш сыйныфка җиткәч кенә мәктәпләр формаль рәвештә аңлату эшен алып бару нәтиҗәсендә килеп чыга торган күрсәткеч бу. Икшермә Явлаштау мәктәпләрендә сайлап алу фәннәреннән уртача бал 44-тән алып 66-га хәтле. Төп фәннәрнең берсе рус телен 107 укучы тапшырды. Районның уртача балы республика белән чагыштырганда 2,96 балга югарырак. Айрым мәктәпләрдә бу күрсәткеч югары. Сәләтле балалар мәктәбенең уртача балы 92,78. Бу күрсәткеч узган елдан 0,64 балга арткан, әмма бу сәләтле балалар мәктәбе өчен югары дип әйтеп булмый, ул рейтингта беренче урында түгел. Сәләтле балалар мәктәбендә балалар гади мәктәпләрнекеннән түбәнрәк булырга тиеш түгел. Слайдка игътибар итсәгез, Килдебәк, Шәмәрдән лицейы, Измә, Кибәче мәктәпләре, гимназия укучыларының нәтиҗәләре районның уртача балыннан югары. Уртача район күрсәткеченнән түбән нәтиҗәләр Сатыш, Тимиршек, Олышоңар, Лисхоз, Заводнырты, Явлаштау, Икшермә кадет мәктәпләрендә. Иң түбән индивидуаль бал Икшермә кадет мәктәбе һәм гимназия укучыларыныкы. Иң югары күрсәткеч биргән Килдебәк мәктәбе һәм иң түбән нәтиҗәле Икшермә кадет мәктәбе арасындагы аерма 32,52 балны тәшкил итә. Математиканың база дәрәҗәсен тапшырудан бу елны укучылар азат ителде. Профиль дәрәҗәсен 59 укучы тапшырды. Профиль дәрәҗәсендә районның уртача балы 67,46, республиканыкыннан 7,96 балга югарырак. 5 урта мәктәпнең уртача балы район күрсәткеченнән түбән. Слайдтан күргәнчә, районда иң югары уртача бал 83,8 сәләтле балалар мәктәбе укучыларыныкы. Шулай ук районнан югары баллар Килдебәк мәктәбе, Олы Кибәче мәктәбе укучыларыныкы. Шәмәрдән лицей укучылары, Лисхоз, Измә, Сатыш. Иң түбән индивидуаль бал Икшермә кадет мәктәбендә һәм 27 бал гимназиядә. Иң түбән уртача бал Икшермә кадет мәктәбендә, шулай ук Явлаштау мәктәбендә 33 балга имтихан тапшыручы булды. Саба гимназиясында 59, Шыңар мәктәбендә 56, Явлаштау мәктәбендә 53, Заводнырты мәктәбендә 50. Мәктәпләрдә уртача бал районнан түбән. Информатиканы 10 укучы тапшырды. Район буенча уртача бал 78,2, республиканыкы 66,61, 11,59 балга районның күрсәткече югарырак. Тик узган елгыдан 3,55 балга түбән. Нәтиҗәләр яхшы булса да, эшләр урын бар әле. Алга таба күрсәткечләрне төшермичә, укытучыларыбызның профессиональ сыйфатларын үстерүне, укучыларга тирән белем бирүне дәвам итәргә. Рус әдәбиятына районда 3 укучы тапшырды. Уртача бал 86,67. Бу республикадан 16,78 балга югарырак. Республиканыкы 69,89. Районда тарихтан 12 укучы имтихан тапшырды. Иң югары индивидуаль 96 бал гимназия укучысыныкы, иң түбәне 49 бал Шәмәрдән лицейында. Тарихтан районда уртача бал республиканыкыннан 5,16 балга югары. Мәктәпләр арасында иң югары уртача бал сәләтле балалар мәктәбендә 85, иң түбәне 56 Явлаштауда. Физикадан район буенча уртача бал республика күрсәткеченнән югарырак. Районда 60,78, республикада 60,3. Иң югары индивидуаль 99 бал сәләтле балалар мәктәбе укучысыныкы, иң түбәне 36 бал Икшермә кадет мәктәбендә. Районның уртача балыннан югары күрсәткечләр сәләтле балалар мәктәбе, Шәмәрдән лицейы, Сатыш мәктәпләрендә, иң түбәне Олышоңар, Явлаштау, Икшермә кадет мәктәпләрендә. Җәмгыять белеменнән 43 укучы катнашты. Уртача бал 70,21, республикада 63,41.
Районның орташа балы республикадан 6,8 балға юғары. Ең юғары орташа бал сәлетлі балалар мәктәбендә 90,8, ең түбәне иңшірме кадет мәктәбі 45,67. Индивидуал юғары бал 93 бал сәлетлі балалар мәктәбендә, ең түбәне иңшірме кадет мәктәбендә 45 бал. Химияны 23 оқушы тапшырды. Район бойынша орташа бал 62,96, республика көрсәткішінен 3,8 балға юғары. Ең юғары индивидуал бал сәләтлі балалар мәктәбі оқушысынықы. Мәктәптер бойынша орташа юғары бал Лесхоз мәктәбендә 70 бал, районда ең түбән көрсәткіш Ұлы Кибәшеде 30 бал. Биологиядан 28 оқушы имтихан тапшырды. Район бойынша орташа бал 55,82, республика көрсәткішінен 0,31 балға түбән. Ең юғары индивидуал бал 82 Соба гимназиясында, ең түбәні 23 бал Иңшірме кадет мәктәбендә. Мәктәптер бойынша орташа юғары бал 64, Тимыршық мәктәбендә ең түбән орташа 45,7 бал Иңшірме кадет мәктәбендә. Инглиз тілінен районда 12 оқушы тапшырды. Район көрсәткіші юғары орташа бал 81,5. Татарстан Республикасы бойынша 76,66, айырма 4,84 бал. Ең юғары орташа бал Ұлы Шыңар мәктәбендә һәм Саба гимназиясында. Районда ең түбән көрсәткіш Шәмәрдан лицейында. Ең түбән индивидуал бал шулай ук Шәмәрдан лицей оқушысыныкы. Қарап осқан слайдларда айрым предметлар бойынша районның орташа көрсәткішләреннән түбән булган нәтиҗә биргән мәктәпләр исеме күрсәтелеп барды. Әлеге төр мәгълүматны без ел сайын август киңәшмәсендә уку елы барышында мәктәп җитәкчелеге белән үткәрелә торган җыелышларда яңгыратып барабыз. Кагыйдә буларак айрым фәннәрдән бер үк мәктәпләр түбән нәтиҗә күрсәтә. Алдагы слайдларда соңгы 5 еллык еге күрсәткечләрен карап үтик. Шыңар мәктәбе математика, физика, тарих предметлары буенча ел сайын күрсәткечләр түбән. Димәк, әлеге күрсәткечләр район күрсәткечләрендә киметә. Икшермә мәктәбендә рус теле, химия, биология, җәмгыять белеме предметлары түбән бара. Кибәче мәктәбендә химия предметы. Саба гимназиясында математика. Шунысы күңелсез. Хәтта гимназия укучылары базы дәрәҗәсендә экзамен бергәндә дә бер елны да гимназия укучылары яхшы нәтиҗә күрсәтә алмады. Юллаштауда җәмгыять белеме. Алдагы слайдларда күбесенчә тутырыксыз күрсәткечләр белән бара торган мәктәпләр һәм предметлар күрсәтеләчәк. Завод норты мәктәбе 2 төп предмет рус теле һәм математика, биология фәннәре. Килдебәк мәктәбендә химия, биология. Лесхоз мәктәбе рус теле һәм математика, җәмгыять белеме. Саба гимназиясы рус теле, химия, биология, җәмгыять белеме, инглиз теле, информатика. Тимыршык мәктәбендә рус теле, Шәмәрдан лицей, химия һәм җәмгыять белеме. Яңгыратып үткән күрсәткечләрне мәктәп җитәкчелеге дә җитди кабул итәр дип ышанасы килә. Димәк, әлеге предмет буенча мәктәп белемен модернизациялау планын кабул итәргә кирәк. Тулы анализ ясап, проблеманы барлык яктан өйрәнеп, шишу юлларын эзләп, методик яктан дөрес карарлар кабул ителер дип ышанасы килә. Бердәм дәүләт белемнәрен әзерләүчеләр һәрвакыт шаблонга иярү, алдан уйланылган җаваплар кулланырга өйрәтү кебек эш алымнарына каршы киләләр. Алар бу проблеманың масштабларын күрә һәм аны хәл итү өчен ОГЭ контроль итү материаллар биремнәренә, бәйләү критерийларына һәрдаим үзгәрешләр кертәләр. Бердәм дәүләт имтиханы дәүләт ималаклау аттестациясе функциясын үтәү белән бергә югары уку йортларына керү өчен иң әзерлекле абитуриентларны сайлап алу бурычын хәл итә. Шуңа күрә уку предметлары буенча бердәм дәүләт имтиханының һәр варианты төрле дәрәҗәдәге биремнәр системасы. Бер төр биремнәр күбесенчә фәннең база нигезләрен һәм элементар белемнәрне үзләштерүне тикшерергә китерә. Башкалары предметның иң мөһим ысулларын, гамәлләрен өйрәнүне тикшерә. Әмма һәр предметтан да кимнарны эшләүчеләрнең аерым игътибар үзәгендә киңәйтелгән җавап таләп иткән биремнәр тора. Әлеге төр биремнәр сәләтләрне ачыклауга, мөстәкыйльккә һәм иҗатка юнәлдерелгән. Хәзер киңәйтелгән биремнәр өлеше кайбер фәннәр буенча 70-80%-ка җитә. Димәк, һәр укучы иҗади потенциалын тулы күләмдә күрсәтә ала. Фикеремне дәвам итеп, үткән уку елында шау-шу кузгаткан химия предметы буенча имтихан турында берничә фикер әйтеп үтәсе килә. Сайлап алу имтиханнарының барысы да шул исәптән химия бу профиль дәрәҗәсендәге имтиханнар. Без химия буенча барлык биремнәрне игътибар белән карадык. Бернинди хаталар да, бернинди җитешсезлекләр дә юк. Биремнәрнең бер өлеше ачык банктан алынды дип әйтергә була. Тагын бер өлеше узган елгы биремнәр дип аңлатып китте Рособорнадзорның дәүләт йомгаклау аттестациясын оештыру һәм үткәрү идарәсе башлыгы Игорь Круглинский бер интервьюсында. 19-20 уку елындагы үткән химия предметы буенча имтиханда аерым биремнәр шартлары өстәмә контекст белән тулыландырылды. Ягъни аларны шишәр өчен сораган нәрсәнең асылын аңларга кирәк. Таныш сүзләрне күреп, нинди дә булса метод яки әлеге мәсьәләне хәл итү формуласын кулланып кына җавап язу җитми иде әлеге биремнәрдә. Ягъни фикер йөртергә кирәк. Тренировка биремнәрен
қолны шомарту белән генә ияләнгән методларга нигезләнеп кенә әлеге биремнәрне шишеп булмый иде. Мондый биремнәр башка фәннәр буенча да булачак. Бу эш алып барыла, алга таба барлык фәннәр буенча да төзәтмәләр кертеләчәк. Хәтерләсәгез, күпмедер вакыт элек математика профильле имтиханга кагылышлы зур шау-шу булды. Ул вакытта кимнарга практик юнәлешле биремнәр кертелде. Гади генә мисал китерәм. Мәсәлән, шарты түбәндәгечә. Бала кибеткә килә, аңа диварны буяу өчен банкаларда буяулар сатып алырга кирәк. Дивар параметрлары, катламнарның саннары бирелгән, краска чыгымнары һәм башкалар. Күп кенә балалар җавап итеп 3,25 яки 6,44 һәм башка саннар яздылар. Әлеге сорау күпме банка буяулар сатып алырга кирәк иде. Ягъни балалар җавапларны язып, хәтта шартларны да аңламый. Беркем дә кибеттә сезгә 6,44 банка буяу сатмаячак. Химия предметы буенча быелгы биремнәр укучыларда нәкъ менә шундый төр кыенлык тудырды. Шишәр өчен иң беренче сорауның биремен төшенергә, дөрес итеп укый белергә кирәк иде. Бердәм дәүләт чыгарылыш һәм вузга керү имтиханы буларак кертелгән. Быел пандемия белән бәйле хәл аркасында вузларга укырга керергә җыенмаган укучыларга бердәм дәүләт имтихансыз аттестатлар бирергә дигән карар кабул ителде. Заманча күлият ул чираттагы белем бирү баскычы. Ул теләгән һәркемгә үз-үзләренә күрсәтү мөмкинлеге бирә. Димәк, 11нче сыйныфны тәмамлаганда югары уку йортларына кергән мөмкинлек бирә торган имтиханны сайламаган укучылар, ата-аналар күлиятка бары тик уңышсызлар гына килә дигән стереотип белән фикер йөрткәннәр булып чыга. Әлбәттә, 20 ел элек барлык мәктәп укучылары яхшы укырга җыенмыйсың, ПТУга барасың дип куркытканнардыр бәлки. Бу иң куркыныч сүзләр кебек тоелгандыр. Хәер, ул вакытта да кирәкле һәм югары хезмәт хакы түләнә торган белгечләр әзерләүче менә дигән тикымнар бар иде. Аларның күбесе бүгенге көнгә кадәр урта махсус уку йортларында укыган елларын җылы итеп һәм рәхмәт сүзләре белән искә алалар һәм күбесе яраткан һөнәрләренә ия булдылар. Слайдта бирелгән саннарга карасак, Иштуган нырты, Шыңар укучылары ата-аналары белән профориентация эше барылмаган дип әйтеп үтәсе килә. Шыгар сыйныф укучылары 0,33-42% кына бердәм дәүләт имтиханын сайлаган икән, димәк укучыларга әти-әниләргә тиешенчә дөрес юнәлеш бирелмәгән. Бу эш чиратында мәктәп дирекциясе эшенең зур бер юнәлеше булып тора. Үткән уку елында мәктәпне 23 укучы медаль белән тәмамлады. Алар Сатыш, Икшермә, Шыңар, Шимардан, Саба гимназиясе сәләтле балалар мәктәбе укучылары. Быелгы укучыларның медаль алуы еге белән бәйле булмаса да, әлеге укучыларның аерым предметлар буенча бик түбән балл җыюлары сорау тудыра. Икшермә кадет мәктәбеннән 2 укучы медаль алды. Бер укучы 3, икенчесе 4 предметтан имтихан биреп, барлыгы 215-243 балл җыйдылар. Әмма сайлап алу предметларының әлеге укучылар физикадан 59, химия һәм биологиядан 55 баллга тапшырдылар. Сатыш урта мәктәбен тәмамлаучылар арасында барлыгы 3 медальгә лаек булган укучы. Ләкин әлеге укучылар арасында икесе шулай ук түбән нәтиҗәләр күрсәтте. Рус теленнән 66 балл, математикадан 56 һәм 68 баллар. Бу бит икесе дә төп предметлар. Гимназиядә барлыгы 7 укучы медальгә лаек булды. Әмма әлеге укучылар арасында тарихтан 60, биологиядан 56 баллга имтихан тапшырган укучылар булды. Шулай ук әлеге урында өстәп шуны да искәртеп үтәсе килә. Әлеге мәктәп укучылары арасында медаль алучылар арасында ел сайын аеруча түбән балл җыючылар күп була. Димәк, дирекция әлеге мәсьәләне яхшырту буенча һаман да салкын караш белән эшләүне дәвам итә. Алда әйтелгәннәрдән чыгып түбәндәге нәтиҗә ясала. Бердәм дәүләт имтиханында биологиядан районның уртача баллы республикадан түбән. Бердәм дәүләт имтиханының аерым фәннәрдән парог үтә алмаучылар бар. Икшермә, Олы Кибәче, Икшермә, Явлаштау һәм Олы Кибәче мәктәпләрендә сайлап алу фәннәреннән уртача балл түбән. Явлаштау, Тимершык, Заводнорт урта мәктәпләрендә югары баллга ирешү өчен укучылар белән аерым эш алып барылмаган. Районның күрсәткечләре республиканың югары булса да, узган елгы күрсәткечләрдән түбән. Югарыда әйтелгәннәрдән чыгып, яңа уку елына түбәгендәге бурычлар куела. Директор һәм аның укыту тәрбия эше буенча урынбасарларына чыгарылыш сыйныфларында белем бирү дәрәҗәсен контрольдә тоторга, түбән белемле укучыларның белемнәрен һәм һәрдаим контрольдә тоторга. Мәктәпләрдә яңа уку елында дәүләт имаклау аттестациясенә әзерлекне имтихан биремнәрендә барлык үзгәрешләрне исәпкә алып дәвам итәргә. Укытучыларга үзләрендә эшләү буенча индивидуаль план булдырырга, аны даими контрольдә тотуну укыту эше буенча директор урынбасарларына тапшырырга. Түбән нәтиҗә буенча укытучыларга остазлар билгеләргә. Белем сыйфаты түбән булган мәктәпләр белән аерым юнәлештәге эш оештырырга, предметлар буенча район методик берләшмәсе утырышларында булган кимчелекләрне анализларга уку елы дәвамында эчтәлекле чаралар уздырырга. Тәрбия эше буенча директор урынбасарларына профориентация эшен башлангыч сыйныфтан башлап дөрес итеп оештырырга.
Еге биремнәренә елдан ел өстәлүче универсаль практик биремнәр укучыларның метапредмет күнекмәләре һәм олимпиада мәсьәләләре белән турыдан-туры бәйле. Метапредмет гамәлләр 2010 елда тормышка ашырыла башлаган ФОГОС таләпләре нигезендә формалаштырылган иде. Метапредмет эшчәнлек белән укучылар беренче сыйныфтан ук шөгыльләнергә, администрация бу күнекмәләрнең формалашуын күзәтеп барырга тиеш. ФОГОС буенча белем алучы укучыларыбыз 2020 елда инде 11 сыйныфка бара. Димәк, 2021 елда ОГы, ЕГЭ биремнәре без бу төр мәсьәләләрне тагында күбрәк шаратачакбыз. Шулай ук ЕГЭ биремнәрендә олимпиада белән бәйле катлаулы биремнәр дә күбәя. Бу үз чиратында сәләтле балалар белән дифференциаль эш таләп итә. Димәк, әлеге метапредмет күнекмәләр һәм катлаулы төр мәсьәләләрне чишү усталыгы имтихан килеп җиткәч кенә түгел, уку ел дәвамында күзәтеп, бәяләнеп коррекция үткәрелергә тиеш. Мәктәп администрация тарафыннан үткәрелгән административ контроль эшләргә күз салсак, әлеге мәсьәләгә карата формаль караш ачыклана. Безнең тарафтан 15 предмет, 21 мәктәп эшчәнлеге анализланды. Бер генә мәктәпнең дә контроль эш текстларында метапредмет биремнәр кулланылмаган. Метапредмет күнекмәләрне конкрет уку предметы өчен эштәнлегенә туры килми һәм укучыларның төрле эшчәнлектә гамәл ашырганда формалаша. Димәк, укытучыга кемнеңдер килүен, диагностика үткәрүен, укытудагы проблемалы урыннарны күрсәтер һәм бу проблемаларны хәл итәргә ярдәм итәчәк, оптималь карар тәкъдим итәчәк дип көтәргә кирәкми. Бүген бу бурычлар укытучының үз компетенциясе өлкәсенә керә. Ул үзе диагностика үткәрергә, алынган нәтиҗәләрне бәяләргә, йомшак урыннарны ачыкларга төзәтмәләр кертергә тиеш. Укытучыларның төрле анкеталар ярдәме белән компетенцияләрен тикшерү нигезендә аларның метапредмет нәтиҗәләре бәяләгәндә проблемалар булуын күрсәтә. Катнашучыларның 85% тестлар, контроль эшләр метапредмет бәяләвен күрсәтә һәм метапредмет әлеге эш төрле ярдәмендә формалаша дип саныйлар. Әмма 15% катнашучы проект эше, лаборатор эшләрне башкару, текстны аңлау эштә уку кебек эш формалары куллана. Бүген укучыларга белемле булу, билгеле бер алгоритм буенча эшләү генә җитми. Ул белемнәрне төрле тормыш шартларына дөрес кулланырга, өйрәнергә тиеш. Укытучының бурычы аларны моңа өйрәтү. Бу проблеманы хәл итү өчен предмет укыту тактикасыннан баланы укытам тактикасына күчерергә кирәк. Анализланган контроль эшләр буенча өстәп тагы шуны әйтеп үтәсе килә. Кайбер мәктәпләр әлеге эшләрдә хәтта өлкән сыйныфларда да тест өлеше белән генә чикләнгәннәр. Анализ бер-берсенә бәйләнешне тикшерүне таләп итә торган җәмгыять белеме фәнендә дә җавап алу тестлары гына бирелгән мәктәпләр бар. Бер үк мәктәп эчендә контроль эш биремнәрен төзүгә төрле караш булуы ачыкланды. Мәсәлән, Завод Нурты мәктәбендә җәмгыять белеме буенча 8 сыйныфта контроль эшенең икенче өлешендә киңәйтелгән җавап сораучы биремнәр бирелсә, шул ук мәктәпнең 10 сыйныфында тест өлеше генә бирелгән. Ике укытучыда фән укытуга ике төрле караш. Иң мөһиме, дирекция бу мәсьәләгә игътибар бирми, берничек тә контроль эштәлегенә игътибарга алмый. Укытучы төзеп биргән контроль эш тексты белән генә чикләнә. Дәрес программасын киңәйтү, тирәнәйтү юнәлешен карасак та, аяныш хәл күзәтелә. Контроль мөстәкыйль эш текстларына йолдызчык белән билгеләнгән өстәмә биремнәр куйганда, әлеге биремнең шишелеше дәрестә аңлатылырга тиеш. Интернеттан эзләп алган бирем түгел, нәкъ менә дәрес программасының өстәмә өлешендә бирелгән материал булырга тиеш. Әлеге таләпләргә туры килгән текстны бары тик Арташ мәктәбендә 2-3 сыйныфның математика контроль эшендә генә күрә алдык. Хәтта сәләтле балаларга аерым фәннәрне тирәнәйтеп укыта торган мәктәптә дә контроль эш биремнәре база дәрәҗәсендә генә бирелгән. Олимпиада хәрәкәте балаларга белем бирүдә бик мөһим юнәлеш. Анда материалны тирәнтен өйрәнүдән тыш бала олимпиада кысаларында мөһим эш тәҗрибәсен дә ала. Бу аңа мондый шартларда эшләү күнекмәләрен булдырырга ярдәм итә. Баланың үзенә ышанычы арта, хәтта имтиханнарда яхшы нәтиҗә күрсәтергә өстәмә ресурс булып тора. Мәктәп олимпиадалары балада мөстәкыйль рәвештә материал эзләү һәм өйрәнү, катлаулы ситуацияләрдән чыгу юлларын өйрәтә. Балаларны фән олимпиадаларында катнашуга әзерләүне башлангыч мәктәптән башларга кирәк. Олимпиадага әзерлек бер көн, хәтта ел эше генә дә түгел. Укучылар белән эшне 2-3 сыйныфта ук башларга кирәк. Чөнки бер уку елында гына баланы олимпиадага нәтиҗәле катнашырлык итеп әзерләү кыен. Мәктәпләргә даими искәрмә итеп җиткереп торылса да, әлеге сүзләр бары тик буш аваз булып кына кала кебек. 19-20 уку елының статистикасына күз төшерсәк, мәктәпләрдә эш торышына әлеге мәсьәлә буенча шактый гына ачыклык кертеп була. Слайдта татар теленнән тыш барлык предметлар буенча да үткәрелә торган олимпиадаларның призлы урыннары буенча саннарны күрә аласыз. Әлеге призлы урыннар 3-8 сыйныф укучыларының нәтиҗәләре буенча. Әгәр бу таблицаны гомумиләштерсәк, түбән сыйныф укучыларының призлы урыннары Юлбат һәм Шытсу мәктәпләренең укучыларында берәү дә булмаганлыгы күренә. Әмма
Соның арасында айырма бар бит. Төгелрәк саныра күз төшерсәк, мәктәпләп кызыклы фактлар ачылына. Шыңар, Орташ, Юлаштау, Симит укучылары бар тик бер генә призлы урын алганнар. Кадет мәктәбе, Сабаш, Мишән, Килдебек, Лесхоз мәктәпләрендә 2 призлы урын. Сатыш, Иштуган Нырты мәктәбендә 3 призлы урын, Шыкчы 4, Кибәше 6 урын. Менә 19-20 уку елында 700-дән артык укучысы булган Шәмәрдән лицейында бары тик 8 приз урын булганлыгы зур сорау һәм борчу тудыра. Шәмәрдән лицейында олимпиада нәтиҗәләре буенча елдан-ел тискәре динамика күзәтелгәне киңәшмәләрдә даими яңгырый торган мәсьәлә. Димәк, алдагы уку елында әлеге мәктәпнең нәтиҗә бирерлек укучылары санаулыгына була. Олимпиададагы нәтиҗәләрне чагыштыру өчен игътибарыгызны гомуми нәтиҗәләр буенча рейтинг саннарын тәкъдим итәм. Күп санлы укучылары Олимпиадага әзерли ала торган укытучылары булган Шәмәрдән лицейы үткән уку елында гомуми рейтингта бары тик 15-нче урында. Үткән уку елында да мактанырлык позициялар күренми. Димәк, мәктәп җитәкчелеге һаман да эшне тиешенчә системага салып башкаруны кирәк дип санамый. Сәләтле балалар мәктәбе укучылары республика һәм региональ этапларда ел сайын шактый гына призлы урыннар яулыйлар. Әмма призлы урыннар ел сайын арта барса да, шушында бер уйланырга мәҗбүр итә торган хәлне әйтеп үтәсе килә. Соңгы елларда әлеге мәктәп укучылары югары лига дәрәҗәсендәге региональ һәм республика этапларында информатика, физика, астрономия, экономика, история, география, геология, Татарстан тарихы, рус әдәбияты кебек предметлардан призлы урыннар яулый алмаганнар. Физик тәрбия, тормыш иминлеге нигезләре, технология, рус теле, татар теле кебек предметлардан елдагыча олимпиада нәтиҗәләре сөендереп торса да, алдан әйтеп үткән предметлар буенча елдан-ел нәтиҗә булмау мәктәп коллективы арасында урынлы борчу һәм сорау тудырырга тиеш. Киләсе слайдта үткән уку елында олимпиада нәтиҗәләрен күрәсез. 4 июль көнне традициягә әверелгән олимпиада җиңүчеләре белән матур бәйрәм үтеп китте. Сәхнәгә республика һәм региональ этапта призлы урыннарга ия булган укучылар һәм аларның әти-әниләре менде. Аларга төрле күләмдә акчалата бүләк тапшырылды. Шулай ук әлеге чара кысаларында олимпиада нәтиҗәләре буенча лидер мәктәпләрдә бүләкләнде. 19-20 уку елында җиңүчеләр булып Тимершек, Кибәче, Килдебек һәм Сәләтле балалар мәктәпләре бүләкләнде. Олимпиада хәрәкәте белән балалар бакчасы шуннан ук кызыксындырып китсәң, әлеге бала мәктәпкә киткәч күпкә җиңелрәк була. Чөнки җиңү тәмен, уңышлар, котлаулар ямен бер кат кичергән сабыйның мотивация һәм омтылышы әлеге чараларга күпкә зуррак булачак. 19-20 елда республика олимпиада үзәге ярдәме белән мәктәпкәчә оешмаларда йөрүче балалар белән төрле конкурслар һәм олимпиадалар узды. Юный эрудит, ученый малыш дигән исемле олимпиадаларга барлыгы 150-дән артык бала катнашып, төрле дәрәҗәдәге дипломнар алдылар. 2020-21 уку елында да эшне дәвам итәрбез. Үткән чараларда Саба, Шәмәрдән, Шыкшы, Нырты балалар бакчалары актив булдылар. Алга таба калган оешмаларда активлашыр дип шанасы килә. Айрым фәннәрне укыту торышы һәрвакыт мәктәп җитәкчелеге белән киңәшмәләрдә, укытучылар белән методик берләшмә җыелышларында күтәрелә һәм укыту торышы дип әйткәндә предметны укыту гына дип күзаллыйсы түгел. Предметны укыту торышын укучыларның кызыксынып төрле конкурсларда, олимпиадаларда, фәнни-гамәли конференцияларда катнашулары киләчәктә тормышта нинди юнәлеш сайлауларына да бәйле. Укучыларның белем дәрәҗәсенең сыйфатын билгеләү, осталыкларын һәм күнекмәләрен тикшерү, шулай ук фән буенча тиешле материалны ничек үзләштерүне ачыклау уку процессының мөһим өлеше булып тора. Контрольның максаты укучыларның программа материалын үзләштерүнең дәрәҗәсен билгеләү, аларның белемнәрен диагностикалау һәм төзәтү, укуга карата җаваплылык тәрбияләү. Уку елы агымында район мәктәпләрендә төрле фәннәрдә муниципаль контроль эшләре алына. Контроль эш биремнәре һәм сораулар эш программалары нигезләнеп төзелә. Мәктәп программасында өйрәнелүче предметлар күп төрле. Шулар арасында география айрыша игътибарга лаек. География укучыларда үз иле һәм тулайым җир турында комплекслы, системалы күзаллауны формалаштыра торган дөнья күләм күзаллаулар предметы. География фәне, математика, тарих, экология, астрономия, физик кебек фәннәрнең асылын билгеләп тора. Бу табигый һәм иҗтимагый фәннәр өлкәсендә белем бирү эштәлеген интеграцияләү бурычын уңышлы үтәргә сәләтле укучыларның гомум культура дәрәҗәсен күтәрүгә зур өлеш керткән бердән-бер укыту предметы. Ватан тарихы, шулай ук рус теле һәм әдәбияты белән беррәттән география укучыларда традицион Россия рухи кыйммәтләрен һәм үзаңын формалаштыручы фән. Әлеге фәннә ел сайын район мәктәпләрендә муниципаль контроль эшләре алына. Нәтиҗәләргә күз салсак, алар бер дә мактанырлык түгел. Район буенча өлгөреш һәм сыйфат күрсәткечләре арта барса да, 2019-20 уку елының 1-нче ярты елында алган контроль нәтиҗәләре 5-нче сыйныфтан
сыйфат дәрәҗәсе 45%, 6 сыйныфта 36%, район буенча 53% кына булуын күрсәтә. Бу чиратында контроль эштә катнашкан 1442 укучының бары тик 771 генә географиядан бирелгән материалны 4 һәм 5 билгеләрне үзләштерергәнен билгели. 118 укучының географияны бөтенләй үзләштермәве ачыклана. 4 ел дәвамында тотыклы рәвештә сыйфат буенча түбән нәтиҗә күрсәткән мәктәпләр ачык күренә. География фәне буенча тотыклы рәвештә түбән нәтиҗә күрсәтүче мәктәпләрнең электрон журналларына игътибар итсәк, күрсәткечләр бөтенләй башка төрле. Электрон журналда сыйфат 60-70%-тан ким түгел, хәтта 100%-ларда бар. Югары әйтелгән нәтиҗәләр үз чиратында укучылар тарафыннан укучыларның белемнәрен объектив бәяләргә кирәклеген искәртә. Мәктәп дирекциясеннән дә бу сорау буенча ныклы анализ ясау сорала. Әлеге предмет буенча фикеремне мәктәп фән олимпиадалары белән дәвам итәсе килә. Олимпиаданың муниципаль региональ этапларында катнашу нәтиҗәлеге булмау барыннан да элек педагоглар тарафыннан укучыларны тиешле дәрәҗәдә әзерләү белән аңлатыла. Түгәндәге таблицада сез 3 ел дәвамында география фәненнән муниципаль этапта призлы урын алган мәктәпләр исемлеген күрәсез. Таблицада күренгәнчә, географиядә олимпиаданың муниципаль этабында бары бер үк мәктәпләр 3 ел дәвамында призлы урын яулый. Бу уйланырга мәҗбүр итә. География фәне барлык мәктәпләрдә дә бер үк санда укытыла. Ләкин олимпиада нәтиҗәләренә күз салсак, география фәненнән олимпиадага ныклы әзерлекне алда әйтелгән мәктәпләр генә алып бара дигән фикер килә. 19-20 уку елында үткән олимпиада нәтиҗәсенә килсәк, катнашкан 66 укучының бары тик 11 генә биремнәрнең 50%-ын эшли алганын күрәбез. Бу үз чиратында олимпиаданың муниципаль этабында катнашучы укучыларны әзерләү сыйфатын күрсәтә. Һәм шулай ук укучыларның үз белемнәрен арттыруда бөтенләй эшләмәүләре һәм мәктәп дирекциясының бу күрсәткечләр белән кызыксынмавын, бернинди чара күрмәвен аңлата. Түбән күрсәткеч олимпиадалардагы системалы әзерлек булмау белән бәйле. Әзерлек эшенең төп формалары булып, өйрәнелгән күнегүләрне шишу буенча теоретик һәм практик эшне кабатлаудан тора. Россия укучылары белем бирүнең сыйфаты буенча күп кенә халыкара тикшеренүләрдә уңышлы катнашалар. Ни өчен кирәк соң бу? Беренчедән, халыкара тикшеренүләрдә катнашу белем дәрәҗәсен объектив бәяләргә һәм аны башка илләр белән чагыштырырга ярдәм итә. Икенчедән, тикшеренү халыкара дәрәҗәдә үткәрелсә дә, димәк, белем дәрәҗәсен бәяләү өчен иң заманча мониторинг технологияларны куллана. Мондый тикшеренүләрнең берсе булып укучыларның белем дәрәҗәләрен бәяләү халыкара программасы ПИЗа тора. Россия мәгариф һәм фән министрлыгының мәгариф сыйфатын бәяләү үзәге җитәкчесе ПИЗа координаторы Россия да белем бирү методлары үзәге җитәкчесе Галина Ковалева сүзләренә караганда, укучыларның белем дәрәҗәләрен бәяләү үсеп килүче буын потенциалы хисабына киләчәктә нинди илнең көндәшлеккә сәләтле булачагын аңларга мөмкинлек бирә. Әлеге масштаблы тестның максаты 15 яшьлек мәктәп укучыларының төрле уку эшчәнлегендәге табигый, фәнни, математик, компьютер һәм уку буенча грамоталыгында креатив фикерләвенә бәя бирү. Укучыларның белем дәрәҗәләрен бәяләү программасында бердәм дәүләт имтиханы һәм Россиянең башка тестларыннан аермасы шунда ки, ул беренче чиратта мәктәп укучыларының стандарт булмаган бурычларны үтәгәндә мәгънә һәм логикага таяну мөмкинлеген бәяләй. Бу җәһәттән ПИЗа заманча белем бирү трендларына туры килә дип әйтергә була. Чөнки укучыларның мәктәп белемнәрен тормышта куллану сәләте 21 гасыр функциональ грамоталыгының һәм күнекмәләрнең иң мөһим аспекты. Укучыларның белем дәрәҗәләрен бәяләү тестын узган илләр рейтингында Россия күрсәткечләре ел сайын түбән булып кала бирә. Россия укучылары бу тикшерүдә яхшы нәтиҗәләр күрсәтүсен өчен предмет материалларын белү генә җитми, аларны практикада кулланырга, креатив фикергә өйрәтергә дә кирәк. Укучыларның белем дәрәҗәләрен бәяләү биремнәре белән эшләүне киңәйтеп җибәрү максатыннан районда рус теле һәм әдәбияты, химия һәм биология укытучылары белән семинарлар үткәрелде. Һәм алар укучыларның күбесенең функциональ грамоталыкка ия булуын күрсәтте. Шул вакытта түбәндәге проблемалар ачыкланды. Укытучыларның 10% текст өлешендә булган мәгълүматны табу һәм айырып алуда авырлык кичерә. 7% укытучы визуаль сурәт белән вербаль текстны туры китерүдә авырлыклар кичерә. 29% укытучы кирәкле информацияның кайда урнашуын ачыклый алмады. 60% текстның айрым өлешләрен гомумиләштерү нигезендә нәтиҗәләр формалаштыруда авырлыклар кичерә. 12% укытучы вакыйгалар яки билгеләмәләр арасындагы яшерен бәйләнешләрне урнаштыра алмады. 30% авторның максатыннан чыгып текст эштәлеге яки аның элементларына бәя бирүдә авырлык кичерә. Химия һәм биология укытучыларының 74% укытучы
анализлауда, мәгълүматны аңлатуда һәм тиешле нәтиҗәләр ясауда авырлыклар кичерде. 85% укытучыга күренешләрне аңлату өчен табигать фәннәре буенча тиешле белемнәрне искә төшерергә кирәк. 85% укытучы күренешләр яки эшчәнлек барышын фәнни яктан фаразлауда һәм эшләүдә авырлык кичерә. Күргәнешчә, укытучыларның 60% текстның аерым өлешләрен гомумиләштерүдә авырлыклар кичерде. Бердәм дәүләт имтихан биремнәрендә иң мөһим урында текст өстендә эш тора. Яхшы укытучы, камиллеккә омтылучы, вакыт белән бергә атлаучы, укучыларның үз артына ияртеп, яңа үрләргә әйтергә теләге булган педагог ул. Һәр укытучы катлаулы биремнәр төрле мәсьәләләрне чишәргә әзер булган укучылар әзерләүдә максатчан эш алып барырга тиеш. Милли мәгариф юнәлешендә эшчәнлек бүгенге көндә актуаль булып кала. Районыбызда 23 мәктәпнең 15 татар мәктәбе, барлыгы 50 татар теле һәм әдәбияты укытучысы бар. Ел дәвамында район күләмендә туган телне үстерү максатыннан төрле чаралар һәрдаим уздырылып килә. Узган уку елы башында районыбызда мәгариф идарәсе, муниципаль органнарның милли мәгариф өчен җаваплы методистлары, белем бирү оешмалары җитәкчеләре һәм туган тел һәм әдәбият укытучылары өчен зона семинар киңәшмәсе булып узды. Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы планы нигезендә уздырылган әлеге семинарда Арча, Әтнә, Биектау, Балташ, Күкмара, Питрәч, Теләше, Лаеш, Балык бистәсе һәм Мамадыш районнары вәкилләре катнашты. 19 октябрь көнне бөтен дөнья буйлап татарча диктант белем бирү акциясе узды. Әлеге акция кысаларында районыбызда барлык мәктәпләрдә дә теләге булган һәркемгә диктант язып бару мөмкинлеге тудырылган иде. 2018 елда мондай чарага районыбыздан 200-гә якын кеше катнашкан булса, 2019 елда бу сан 2000-дән артып китте. Ел саен татар теле һәм әдәбияты буенча узган республика олимпиадаларында районыбыз укучылары уңышлы чыгыш ясыйлар. 17-18 уку елында 18-19 уку елында 20 призлы урын яуланган булса, 19-20 уку елында бу сан 34-кә җитте. 21 февраль туган тел көне уңаеннан районыбызның барлык белем бирү йортларында һәм аерым план нигезендә телебезгә багышланган чаралар узды. Районыбызда 2019-20 уку елында сәламәтлек мөмкинлеге чикле балалар өчен 2 мәктәп эшләде. Саба сәламәтлек мөмкинлеге чикле балалар мәктәбе интернаты 19-20 уку елында 74 укучы белән тәмамлады. Шуларның 13 укучы республиканың ПМПК нигезендә өйдә белем алды. 9-нчы сыйныфны 5 укучы 2 кыз һәм 3 егет тәмамлады. Мәктәбебезне тәмамлаучылар арасында белемнәрне урта максат белем бирү оешмаларында дәвам итүчеләр дә бар. 19-20 уку елында тәрбия һәм белем бирү өлкәсендә 25 педагог көч куйды. Яңа уку елын мәктәп-интернат 74 бала белән башлап җибәрә. Курсаваш мәктәп-интернатының өстенлекле ягы хезмәт тәрбиясе бирүдә һәм ул түбәндәге юнәлешләрне алып бара. Авыл хуҗалыгы хезмәте, тегү осталыгы столяры, төп игътибар үз-үзенә хезмәт күрсәтүгә бирелә. 19-20 уку елында мәктәп-интернатта уртача һәм тирән акыл зәгыйфлеге булган 68 укучы белем алды. Мәктәп-интернатта белем алучы барлык укучылар югары ута йортында тәрбияләнүче һәм шунда яшәүче балалар. 20-21 уку елында Курсаваш мәктәп-интернатында барлык 68 укучы тупланды һәм 11 комплект сыйныф булдырылды. Беренче сыйныфка 2 укучы бала килде. Мәктәп-интернатта дефектолог белемле 21 педагог хезмәткәр эшли. Шуларның 13 беренче квалификацион категория, 19 югары белемле, 2 яшь белгеч, 1 психолог, 1 логопед, 1 шәфкать туташы мәктәп барлык кадрлар белән дә тупланган. Саба аграр көллиятендә 19-20 уку елында 430 студент техник, механик, бухгалтер, экономист, төзүче һәм электрик белгечләре буенча белем алды. Шулай ук повар, эретеп ябыштыручы, машина, трактор таныклыгы алу буенча да укулар алып барылды. 41 техник, механик, 41 бухгалтер, экономист, 15 төзүче техник белгечләре буенча дипломнар тапшырылды. 20-21 уку елында техник, механик, бухгалтер, экономист, төзүче электрик белгечләре буенча укыту планлаштырылды. Шулай итеп, алдагы уку елында студентлар саны 400-дән булыр дип көтелә. Елдагыча мәгариф идарәсе тарафыннан уку елы нәтиҗәләре буенча укыту процесының төп күрсәткечләре исәпкә алынып мониторинг чыгарыла. Сәләтле балалар өчен мәктәп Килдебәк урта мәктәпләре алдынгылар рәтендә булса, Евлаштау, Икшермә, Иштуган мәктәпләре түбән урыннарны били. Президент Владимир Путин тәкъдиме буенча Мәгариф илкүләм проекты кысаларында гражданнарга патриотик тәрбия бирү буенча мәгариф турындагы законга төзәтмәләр кертелде. Аның нигезендә укучыларда патриотизм, гражданлык хисе, ватанны саклаучылар хәтеренә һәм ватан геройлары батырлыгына, закон һәм хокук тәртибе, хезмәт кешесенә һәм өлкән буынга хөрмәт, Россия Федерация күп милләтле халкының мәдәни мирасына һәм гореф-гадәтләренә, табигать һәм әйләнә-тирәгә сакчыл караш тәрбияләү тора. Якынча тәрбия программасын авыл мәктәбе буларак Олы Кибәш урта мәктәбе төзде һәм яңа уку елында тәрбия эшчәнлеген шул программа нигезендә оештырачак. Әлеге яңа тәрбия программасын 20-нче елның 1 сентябрендә барлык мәктәпләргә дә кертү бурычы куелды.
Узган уку йылында Тасырның 100 жылдыгы Саба районының Ишыга 90 ел бүйүк жеңүүнүң 5 жылдык уңайынан көп кенә чаралар үткәрелү һәм балаларга тәрбия бирүдә зур роль уйнады. Бу уку йылында яңа коронавирус инфекциясы шартларында эшләргә туры килсә дә, түгәрәк конкурслар онлайн форматта үтсә дә, мониторинг эшләнде. Һөнәри конкурсларда катнашуда нәтиҗәләр ясауга бер алым. Ел укытучысы республика бәйгесенең тәрбия юнәлешендә Саба 5 номерлы бәләкәч балалар бакчасы психологы финалга чыкты. Һөнәри бәйгеләрнең соңгы 3 еллык нәтиҗәләре слайдта күренә. Балалар хокукларын яклау һәм тәэмин итү юнәлешендәге чаралар балаларның хокукларын һәм мәнфәгатьләрен яклауга, профилактик эшне камилләштерүгә юнәлдерелгән. Без зур тәрбия эше алып барабыз, әмма шул ук вакытта кайбер проблемалар кала. Беренче һәм икенче яртылык буенча исәптә торучы укучылар буенча саннарны слайдта күрә аласыз. Бүген көндә Ичке эшләр идарәсе буенча исәптә район мәктәпләрендә укучы 6 бала һәм 30 әтиян исәптә тора. Бу исәптә торучылар мәктәп исәбенә дә куела. Мәктәп исәбендә 27 укучы торды. Риск төркеменә керүчеләр саны 455 иде. Хокук бозу очраклары буенча уку елы дәвамында Ичке эшләр идарәсе исәбендә Саба гимназиясе, Шәмәдән лицейы, Иштуган һәм Сатыш урта мәктәбе укучылары исәптә торды. Педагоглар тарафыннан зур игътибар таләп иткән гаиләләр һәм балалар категориясенә даими игътибар итәргә кирәк. 20 елның 18 маеннан 19 июненә кадәр Татарстан Республикасында белем бирү оешмаларында 6-11 сыйныф укучылары һәм студентлар өчен онлайн форматта куркынычсызлык мониторингы узды. Саба муниципаль районы күрсәткечләр буенча иң яхшылар рәтендә. Район мәгариф оешмаларында куркынычсызлык һәм уңай психологик шартлар тудырылган дигән сүз. 20 елның 1 сентябреннән сыйныф җитәкчеләренә федераль бюджеттан 5000 сум күләмендә өстәмә акча түләнәчәк. Бу хакта Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары һәм мәгариф һәм фән министры Рафис Бурханов мәгариф хезмәткәрләренең республика август киңәшмәсендә хәбәр итте. Сыйныф җитәкчеләренә республика тарафыннан элегрәк түләнгән өстәмә акча да сакланачак. Районда 311 сыйныф җитәкчесе исәпләнә. Балалар һәм яшүсмерләрнең каникул чорында ялын, аларны сәламәтләндерү, мәшгульлеген кайгырту республика һәм район социаль сәясәтенең өстенлекле юнәлешләренең берсе булып санала. Узган уку елының декабрь аенда 7 көн дәвамында кышкы мәктәп яны лагерьлары эшләде. Район буенча 300 бала ял итте. Җәйге мәктәп яны лагерьлары билгеле сәбәпләр белән оешмаса да, кояшка сәламәтләндерү һәм ял лагере нәтиҗәле эшләде. 20 елның җәендә 2 сменада барлыгы 154 бала ял итте. Шуларның сәләт сменасында 82, техник иҗат сменасында 72 бала. Эшкә машинчы балалар саны 544. Мәктәп укучыларының сәбәтләрен саклау өстенлекле юнәлеш булып кала. Бу максатны күздә тотып киләсе уку елыннан башлангыч сыйныф укучылары бушлай кайнар аш белән тәэмин ителәчәк. Бу хакта Россия президенты Владимир Путин федераль җыенга юлламасында әйтте. Яңалык быелның 1 сентябреннән көтеләчәк. Районда барлык мәгариф учреждениеләрендә дә башлангыч сыйныф укучыларын тәэмин итү өчен техник җиһазлар бар. Башлангыч сыйныф укучылар саны 1670. Ташламалар белән башкарма комитеты карары нигезендә ташламалар билгеләнәчәк. Үткән уку елында күп балалы гаиләләрдә 932 бала бушлай яшады. Сәламәтлеге мөмкинлеге чикле 26 бала мондый мөмкинлеккә ия булды. Андый балаларга район бюджетыннан 4 миллион 689 мең акча бүленде. Барлык балаларга дәүләт биргән субсидия күләме 70 тиен һәм район яңадан 230 тиен өстәмә бирде. Яшь буынны физик яктан тәрбияләү иң мөһим мәсьәләләрнең берсе булып санала. Бу өлкәдә төп бурыч мәгариф системасына, бигрәк тә физик тәрбия укытучылары һәм өстәмә белем бирү педагогларына йөкләнә. Ел дәвамында укучылар арасында күзге кросс, баскетбол, мини футбол, волейбол, шахмат, чаңгы ярышлары һәм республика күләмендә төрле конкурслар үткәрелде. Бу уку елында республика күләм ярышларда катнашкан мәктәпләр дип Саба гимназиясе, Тимершык, Сәләтле балалар мәктәбе атарга була. Спорт чараларында Заводныкты, Олы Арташ, Түбән Су мәктәпләре пассив катнаша. Шәмәдән лицейның да нәтиҗәләре куанырлык түгел. Кыз баскет ярышы гомуми нәтиҗәләренә тукталыйк. Соңгы елларда уңышларга килгәндә кызлар командалары арасында 2 ел рәттән югары нәтиҗә күрсәткән Тимершык кызлар командасы кыз баскет ярышының республика зона этабына барды һәм 3нче урынны яулады. Егетләр командалары арасында узган уку елында Сәләтле балалар мәктәбе командасы зона этабында көч сынашты. Алга таба мәктәпләргә тырышасы, нәтиҗәләрне күтәрү өстендә эшлисе күп әле. 19-20 уку елында яңалык булып мәктәп волейбол лигасы республика турниры үткәрү тора. Иң элек ярышлар мәктәп күләмендә узды. Аннары районда 4 зонада командалар көч сынашты. 2 мәктәптә волейбол туплары кайтты. Шулай ук турнирның мәктәп этабы буенча тутырылган протоколлар нәтиҗәсендә туплар бирелде. Киләсе елларда да турнирда актив катнашуыгыз сорала.
2019-20 оқу жылында мәгариф қызметкерлерінің жайғы спартакиада соң муниципаль этабы өтті. Әлігі ярышта 23 мектептен мәгариф қызметкерлері жүгіру, ұзындыққа секіру, қол күресі, дартс, эстафета, арқан тарту кебек спорт түрлерінің күш сынашты. Ең яхшы нәтижеге Темірші орта мектебі оқытушылары ерішті. Оқушылар тарафынан ГТО нормаларын тапшыру давам ете. Нормативларның оңышлы үтеушілерге знактар қайтарылды. Әлігі шараға әтиянилер жәліп ету мақсатынан озған оқу жылында қызмет һәм оборонаға әзір ғаилә белән ГТО фестивалі уздырылды. Фестивальда 23 ғаилә катнашты. Киләсе елларда да бұл фестивальны оештыру планлаштырыла. Бүгінгі көндә мәгариф линиясе буенча өстәмә белем бирү белән шөгыльләнү күрсәткече 190% чамасы тәшкил итә. Районда мәгариф идарәсе линиясе буенча 2 өстәмә белем бирү оешмасы эшләп килә. Балалар иҗат үзәге һәм балаларны сәламәтләндерү белем бирү үзәге. Алардан тыш һәр мәктәп штатында өстәмә белем бирү педагогы эшли. Шулай ук дәрестән тыш сәгатьләрдә һәр мәктәптә шахмат, хореография, техник иҗат өйрәнелә. Өстәмә белем бирүнең аерым бер юнәлеше булып техник иҗат белән шөгыльләнү өлкәсе тора. Районда 38 техник иҗат юнәлешендәге түгәрәк эшли. Уку елы барышында робот техникасы, интеллектуаль системалар, 3D модельләштерү, ЧПУ белән станокларда фрезер эшләре, медиа сәнәгать һәм программалаштыру, конструкциялау, авиа, авто, суда модельләштерү ярышларында, күргәзмәләрдә укучыларыбыз даими катнашып, төрле дәрәҗәләрдә җиңүләргә ирештеләр. Тәҗрибә уртаклашу күнекмәләрне арттыру максатында районда төрле стажировкалар үткәрелү уңай нәтиҗә бирә. Саба гимназиясе базасында робот техника, лесхоз орта мәктәбендә суда модельләштерү юнәлеше буенча укыту стажировкасы узды. Шәүкәт Биктимиров исемендә республика күләм балалар театр сәнгате конкурсы агымдагы уку елында 8нче тапкыр үткәрелеп, анда Татарстан Республикасының төрле районнан 32 эш кабул ителде һәм каралды. Бәйгенең сайлап алу итә узган республиканың төрле районнарыннан җыелган 9 театр коллективы финалда катнашты. Түгәрәкләрдәге еллык эшчәнлеккә йомгак ясау булып, 10 иҗади номинацияны үчен алган без бергә балалар халык иҗат бәйгесенең 6 номинациясе үткәрелде. Район башлыгы Рәис Миннеханов инициативасы белән районыбызда 2019-2024 елларга балаларга һөнәри юнәлеш бирү буенча Саба бала һөнәрләр шәһәрчеге максатчан программасы булдырылып, балалар иҗат үзәге коллективы белән берлектә әлеге проект үз эшен дәвам итә. Каңгырау, Бәләкәш, Балашак, Шоколад, Әлүки һәм Шатлык балалар бакчаларының зурлар һәм мәктәпкә әзерлек төркеменең балалары, Саба гимназиясының сәләтле балалар интернат мәктәбенең 1нче сыйныф укучылары проект нигезендә районыбыздагы оешма предприятие базаларында булып, үзләрен төрле өлкәләрдә сынап карыйлар. Бүгенге көндә программаны тормышка ашыруда барлыгы 24 предприятиедә 26 станция эшләп килә. Аларга 182 бала бакчасы балалары һәм 63 укучы җәлеп ителде. 182 бала исә җыелган барыслары акчалары хакына Сабантуй мәдәни ял итү үзәгендә уеннарда катнашып ял итү хукукы алды. Соңгы елларда әтинәләрнең белем бирү оешмалары белән эшчәнлектә актив катнашу, гаилә мәктәпнең социаль партнеры булу эшчәнлеге күтәрелә бара. Төрле чара бәйгеләр арта. Декабрь аенда Сабада мәгариф идарәсе тарафыннан район күләм ата-аналар форумы үткәрелде. Форум бу уку елында да планлаштырыла. Саба гимназиясе базасында Саба, Балтач, Әтнә, Арча, Күпма районнары әтияниләр комитетлары арасында тату сыйныф серләре конкурсының зона этабы үтте. Райондан Саба гимназиясе әтияниләр комитеты яклап призер дипломына ия булдылар. Районыбызда белем бирү оешмаларында ел сайын шактый гына ремонт һәм җиһазландыру эшләре башкарыла. Агымдагы елда Курсабаш мәктәбендә 47 миллион сумга юлбат төп мәктәбе һәм балалар бакчасында барлыгы 36 миллион 510 мең сумга капиталь ремонт эшләре башкарылды. Мәгариф оешмаларында агымдагы ремонт өчен җирле бюджеттан 11 миллион 998 мең сум акча бүленде. Демография милләт проекты буенча Иләбәр авылында 50 урынга исәпләнгән балалар бакчасы сафка бастырыла, ул 9 көнне ачылыр дип көтәбез. Әлеге төзелешкә 90 миллион сум акча бүленеп бирелде. Заманча мәктәп төбәк проектларында 20нче елда Сатыш урта мәктәбе базасында үсеш ноктасы гуманитар һәм цифрлы профиль белем бирү үзәге гамәлгә кертелде. Әлеге проект өчен республика бюджетыннан 1 миллион 200 мең сум акча бүленде. Шулай ук белем бирү оешмалары өчен җирле бюджеттан 1 миллион 832 мең сумлык җиһазлар кайтарылды. 14 август көнне республика күләме үткән август киңәшмәсе кысаларында якындагы авылларда урнашкан мәктәпләрдә укучыларны база мәктәпләренә йөртү өчен районга 22 урынлы 10 Ford Transit автобусы тапшырылды. Барыгыз да күргәнчә 19-20 уку елының төп күрсәткечләре һәм юнәлешләре буенча нәтиҗәләребез төрлечә. Тиздән мәктәпкә 20-21 уку елында төп эш юнәлешләре булып укучыларның квалификациясын күтәрү, бөтен Россия тикшерү эшләрен объектив үткәрү, дәүләт чыгарылыш имтиханнарына әзерлекне эффектив итеп оештыру һәм гомумән барлык педагогик коллективларның эшчәнлеге, укучыларның
югары сыйфатлы белеменә ирешү өчен укыту процессын булган таләпләргә китереп оештыру. Дистанцион технологиялар кулланып, өйдәге укуга күчү ата-аналарга, җәмгыятькә барыбызга да мәктәпнең кыйммәтен аңларга ярдәм итте. Белгечләр әйтүенчә, дистанцион белем бирү күпкә ышанычлырак позициядә калачак, чөнки дистанцион укучы яңа мөмкинлекләр ачты. Видео дәресләр укытучының укучы белән шәхси контактын һәм коллектив укуын алмаштырмаячак әлбәттә. Әмма белем бирү онлайн хезмәтләренә ихтыяҗ артачак. Белем бирү индивидуаль һәм интерактив булачак. Күп кенә мәктәпләр һәм укытучылар үй эшләре, өстәмә дәресләр, олимпиадаларга әзерлек, контроль һәм зачетлар өчен онлайн инструментлар куллануны дәвам итәчәк. Дистанцион укудан реаль нәтиҗәләрне дә күреп була. Балалар укудагы казанышлар беренче чиратта аларның эшенә һәм шәхси җәлеп ителешенә бәйле икәнен аңладылар. Күпләр шуннан да өйрәнә башлады һәм нәтиҗәләрен күреп тәмин тойдылар. Бу алга таба да барысы да сыйныфларга кайткач дәвам итәр дип өметләнәсе килә. Цифровая трансформация образования дигән төшенчә безнең карашка бу котылгысыз процесс. Татарстан Республикасы мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсенең темасы юкка гына 21 гасыр мәгарифе хәзерге киләчәк өчен дип игълан ителмәгән. Димәк, безнең максатыбыз югары белем дәрәҗәсендә ирешү өчен белем бирү оешмаларының инновацион режимда белем һәм тәрбия системасын үздексез үстерүне дәвам итү. Әлеге максатны ирешергә безгә бурычлар түбәндәге була. Мәктәпкәчә белем бирүнең һәм һәркем файдалана алырлык булуын тәэмин итү буенча эшне дәвам итәргә. Шул исәптән мәктәпкәчә белем бирүнең вариатив формаларын үстерүгә игътибарны юнәлтергә, балаларга белем бирү учреждениеләрендә эшләүче педагогларның үздексез һөнәри үсешен булдырырга, Татарстан Республикасы балалар белем бирү учреждениеләрендә федераль дәүләт белем бирү стандартларын гамәлгә ашыруны методикактан тәэмин итәргә. Самбин таләпләрен исәпкә алып, укытучыларның дистанцион белем бирү технологияларын, компьютер технологияларын өйрәнү һәм белем бирү процессында куллану күнекмәләрен тулыландырырга, белем бирү сыйфатын бәяләү системасының муниципаль моделен PISA, TIMSS, халыкара тикшерүләр технологияларын исәпкә алып, белем бирү сыйфатын НИК, ВПР эшләрендә катнашу белән камилләштерергә. Нәтиҗәләре түбән булган белем бирү оешмаларында сыйфатлы гомуми белем өчен шартлар тудыруга юнәлдергән чаралар комплексын гамәлгә ашырырга, сәләтле баланы ашыклау, аларны үстерү һәм ярдәм итү өчен камилләштерергә. Өстәмә белем бирү кысаларында татар телен, мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен өйрәнүгә ярдәм итү, белем бирү оешмаларында сыйфатлы һәм тулы татар мөхитен булдыру һәм үстерүне дәвам итү. 20-22 елларда Татарстан Республикасында укучыларга тәрбия бирүне үстерү стратегиясе нигезләмәләрен гамәлгә ашыру буенча чаралар планын үтәүне тәэмин итәргә, сыйныф җитәкчеләре белән эшчәнлекне активлаштырырга, мәгариф һәм министрлыгы оештырган онлайн лекторияларда катнашуларын оештырырга, 20 елның 1 сентябреннән 1-4 сыйныф укучылары кайнар ризык белән түләүсен тәэмин итүне эшен оештырырга, балачак 10 еллыгы республика программасы буенча чараларны тормышка ашыруны дәвам итәргә, мәгариф илкүләм проекты кысаларында гражданнарга патриотик тәрбия бирү буенча мәгариф турындагы законга кергән төзәтмәләр нигезендә патриотик тәрбия системасын активлаштырырга. Заманча белем бирүнең сыйфатын педагогларның һөнәри үсешенә бәйле. Бүгенге көндә җәмгыять педагогның яңа төрен формалаштыруны таләп итә. Шуның өчен сезнең белән безнең алда бурычлар күп. Алар өстендә бергә эшләячәкбез. Саба районы педагогларының потенциалы хәзерге заман мәгарифенең төп бурычына мөстәкыйль, мобиль һәм кирәкле белгечләр буынын тәрбияләүне ирешергә мөмкинлек бирә. Һәм мин сезгә бу игелекле эшегездә уңышлар телим. Яңа уку елы сезнең өчен кызыклы һәм нәтиҗәле булсын. Чыгышымны тәмамлап, барыгызга да эшегездә уңышлар, саулык, сәламәтлек теләп калам. Хөрмәтле коллегалар, доклад буенча фикер алышларга күчәбез. Сүз бирелә Саба гимназиясе сыйныф җитәкчесе Фатихова Динә Илис кызына. Рәхмәт итегез. Добрый день. Мое выступление о реализации патриотического воспитания в общеобразовательном учреждении, о современных требованиях и подходах. В современных условиях на фоне снижения духовно-нравственных ценностей и общероссийской национальной идентичности актуальность возрождения патриотического воспитания подтверждают слова Владимира Владимировича Путина. У нас нет и не может быть никакой другой объединяющей идеи, кроме патриотизма. Соответствующий законопроект внес в Госдуму в мае президент России Владимир Путин. 22 июля Госдума приняла эти поправки в третьем окончательном чтении, и буквально 3 недели назад законопроект был одобрен Советом Федерации. Он вступит в силу уже 1 сентября 2020 года.
У образовательных учреждений будет еще год на то, чтобы скорректировать свои программы. Но уже в этом учебном году школам придется внести изменения в образовательные программы в соответствии с новым законопроектом. В нашем районе Большекибачинская средняя школа начинает апробацию патриотического воспитания в этом учебном году. Потерпел изменения и закон об образовании. Если изначально воспитание в федеральном законе определялось как деятельность, направленная на развитие личности, создание условий для самоопределения и социализации обучающихся на основе социокультурных, духовно-нравственных ценностей и принятых в российском обществе правил и норм поведения в интересах человека, семьи, общества и государства, то теперь президент предложил расширить понятие воспитания так, чтобы оно было направлено на формирование чувства патриотизма и гражданственности, уважения к памяти предкам, защитников Отечества, подвигам героев Отечества, к закону и правопорядку, человеку труда и старшему поколению, взаимного уважения, бережного отношения к культурному наследию и традициям многонационального народа, к природе и окружающей среде. Как мы видим, определение стало больше примерно в 2 раза, и большую часть дополнения составляет идея формирования у воспитанников качеств патриотических качеств личности. Необходимость поправок была связана с новой статьей 67.1 Конституции Российской Федерации. Как видим, патриотическое воспитание закреплено и в основном законе Российской Федерации, в Конституции. Министр просвещения Сергей Кравцов объяснил, в какой форме будет осуществляться патриотическое воспитание обучающихся. Учителя школ, преподаватели средних и высших учебных заведений будут обязаны составлять рабочие программы по воспитанию и включать их в примерные учебные программы по предметам. Также министр рассказал, что его ведомство уже разработало единую примерную программу воспитания для школьников всей страны. С ней мы можем уже ознакомиться сегодня. Она представлена на сайте Института стратегии развития образования Российской академии образования. Также на данном сайте представлены методические рекомендации для школ в помощь разработке воспитательных программ. У образовательной организации на выходе должна получиться единая для всей школы программа воспитания с 3 разными уровнями воспитательной работы для начальной, основной и средней школы. Также программа предлагает модули для реализации патриотического воспитания, такие как классное руководство, школьный урок, курсы внеурочной деятельности, профориентация, самоуправление, экскурсии, экспедиции, походы и многое другое. Воспитательная работа в школах не должна быть организована формально. Как подчеркивает министр, новые программы воспитания должны быть живыми, выполняемыми и реализуемыми. Работа в школах нашего района по патриотическому воспитанию ведется, и немалая. Но новый проект предполагает комплексный подход к воспитанию ребенка, задействуя инфраструктуру, педагогические кадры и многие другие ресурсы. За долгие годы существования школы накоплен значительный опыт работы по формированию учащихся патриотических чувств. Патриотическое воспитание ведется по разным направлениям. Гражданско-правовое направление, ориентированное на изучение государственной системы Российской Федерации и Республики Татарстан, значение Конституции, государственной символики. Культурно-историческое направление, предполагающее воспитание учащихся любви к своей малой родине, к ее замечательным людям. Поисково-исследовательская деятельность, экскурсионная деятельность, образовательная деятельность. Более подробно хочу остановиться на поисково-исследовательской деятельности. В нашем районе, в том числе гимназии, каждый класс получил задание собрать информацию о тружениках тыла в годы Великой Отечественной войны, родившихся в данной местности в период с 1928 по 1938 года. Собранную информацию оформили в альбом «Поклонимся великим тем годам». Военно-патриотическое направление включает изучение военной истории России, знание дней воинской славы, боевых и трудовых подвигов жителей республики в годы войны, сохранение воинских традиций, связи поколений защитников Родины, организация встреч учащихся с ветеранами войны и труда. Основным инструментом реализации данного направления в гимназии является клуб «Патриот». История клуба насчитывает более 20 лет. Членами этого клуба сегодня являются юноармейцы.
Коллектив гимназии объединяет все усилия в целях обеспечения эффективного функционирования системы патриотического воспитания обучающихся. И уже сейчас наблюдается, как меняется отношение ребят и к людям, и к жизни. Они взрослеют буквально на глазах. Появилась серьезность и ответственность. Выросло самоуважение. Закончив свое выступление, хочу следующими словами. Если есть семья, она должна быть любимая. Если есть школа, она должна быть родная. Если есть родина, она должна быть любимой, родной и единственной. Спасибо за ваше внимание. Fikir alışуларын давам итәбез. Сүз биреләште кеше төп мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Зайнагиева Зөфия Фуат кызына рәхмәт итәбез. Хәерле көн, хөрмәтле мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсендә катнашучылар, килгән кунаклар. Үз телемдә матур итеп сәламлый алуыма мин шиксез шатмын. Уку елы алдыннан һәр мөгаллим үткән елга нәтиҗәләр ясый, яңа планнар кора. Шагыйрь әйтмешли, мин булай, шулай итәм дип төрле уйларга чума. Туган телне саклап калу өчен мин шәхсән үзем нәрсә эшли алам? Дәресләремә укучыларны ничек җәлеп итәргә, нинди яңа алымнар кулланырга? Менә шундый уйлар белән мин дә 26-нчы уку елын туган тел һәм әдәбияты укытучысы буларак башлап җибәрдем. Безнең Шикше төп гомум белем бирү мәктәбе милли мәктәп булып санала. Һәр гаиләдә балаларны сабый чактан алып милли мөхиттә, милли рухта тәрбияләү һәм белем бирү өчен шартлар бар. Балалар бакчасы, мәктәп, мәдәният йорты бер түбә астында урнашып, кулга-кул тотынып эшлибез. Без тарих, гырыф-гадәтләр, халык мәдәнияте нигезендә өзлексез рәвештә туган телдә белем алу процессын мәдәният үзәге, балалар бакчасы, китапханә, мәктәпнең үзара бәйләнеше аша гамәлгә ашыруны максат итеп алдык. Безнең балалар бакчасында сабыйларны кичә яшьтән үк туган телендә дөрес, матур итеп сөйләшергә, аралашырга өйрәтәләр. Мәктәп белән даими бәйләнештә торалар. Татар телендә үткәрелгән чараларда әти-әниләр дә бик теләп катнаша. Шуңа күрә бала мәктәпкә кергәндә әти-әниләр туган тел дәресләре буларак бердә икеләнмичә татар телен сайлый. Мәктәптә туган тел һәм әдәбиятын нәтиҗәле укыту бүгенге көндә иң мөһим мәсьәләләрнең берсе. Фәнне тирәнтен өйрәнү, милләт буларак саклап калу һәм мәдәниятне үстерүнең иң әһәмиятле юлы. Илебездә туган телләргә карата барган вазгыятькә карамастан, районыбызда татар теле һәм әдәбияты дәресләре сакланып калды. Моның өчен җитәкчеләребезгә бик рәхмәтлебез. Туган тел дәресләрен кызыклы, нәтиҗәле итеп үткәрү өчен без татар теле укытучылары максатчан эш алып барабыз. Мәктәпләрдә туган телне заман таләпләренә туры китереп укыту өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган, кабинетларыбыз заманча җиһазландырылган. Бүгенге заман укучысы яңалыкны бик тиз отып ала. Без туган телне укытканда заманнан артта калмаска, һәр яңалыкны һәм һәр яңа технологияны күреп алып, телебезне өйрәтүдә файдаланырга тиешбез. Туган тел һәм әдәбияты укытучылары эш практикларында, дәреснең нәтиҗәлеген күтәрүдә заманча технологиялардан файдалана. Без белем бирү процессында Википедия, Викимедия электрон ресурсын, электрон китапханәләрне дәресләрдә уңышлы кулланабыз. Узган уку елы без укытучыларны зур сынаулар алдына куйды. 3нче чиректән дистанцион укытуга күчтек. Ләкин укытучы һәр авырлыктан чыгу юлын таба белергә тиеш. Татарча электрон ресурслар аз булуга карамастан, аларны нәтиҗәле файдаланып, булмаганнарын үз көчебез белән булдырып, уку елын уңышлы тамамладык. Туган тел дәресләрен кызыклы, нәтиҗәле итеп үткәрергә тырышканга, укучыларыбыз телне яратып үзләштерә. Дәресләргә бик теләп йөриләр. Һәр елны 9нчы сыйныф укучылары сайлап алу имтиханы итеп туган телне сайлый һәм яхшы билгеләренә тапшырып чыга. Укучыларыбыз туган тел һәм әдәбияты фәненнән олимпиадаларга да теләп әзерләнәләр. Район, республика күләмендә призлы урыннар яулыйлар. Мәсәлән, узган уку елында безнең район укучылары татар теле һәм әдәбияты фәненнән республика олимпиадасында 34 призлы урын алуга иреште.
Biz татар теле укытучылары дәрес вакытында да дәрестән тышта укучыларның сәләтләрен ачарга, үстерергә тырышып, план нигезендә эш алып барабыз. Укучыларыбыз үз авылларының тарихи урыннарын, мәктәпләр тарихын, күренекле шәхесләр турында тирәнтен өйрәнеп, фәнни эшләр башкаралар һәм республика күрәм төбәк-ара фәнни изләнү конференцияларында уңышлы чыгышлар ясыйлар, призлы урыннар алалар. Мәсәлән, мин татарча сөйләшәм акциясе, Илһам яшь язучылар бәйгесе, якташыбыз Васил Гарифуллин исемендәге Серле каләм иҗат бәйгеләре, Шәвкәт Биктимиров исемендәге театр фестивале, яшь журналистлар мәктәбе шундыйлардан. Татар телен яраткан укучыларыбыз җәй көне без Тукай яныклары Болгар туган тел лагерьларында ял итә. Укучы үзе яшәгән төбәкне яратсын, аның мәдәни тарихи кыйммәтләре турында уйлап фикер әйтә алсын өчен, без туган тел дәресләрендә милли төбәк компонентларын яратып кулланабыз. Укучыларда туган ягыбызга мәхәббәт тәрбиялибез. Җирле материалларны кулланып уздырган дәресләр күпкә җанлырак, кызыклырак уза. Без үзебезнең мәктәпне тамамлаган авылдашларыбыз белән төрле очрашулар үткәрәбез. Узак еллар Казан шәһәренең Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2нче татар гимназиясе директоры булып эшләгән, халык укытучысы дигән мактаулы исемгә лаек булган авылдашыбыз Хамидуллина Камәрия Зиннур кызы белән чын күңелдән горурланабыз. Аның милләтебез өчен, туган телебезне саклау өчен кылган эшләрен күреп шатланабыз. Аны үзебезгә үрнәк итеп алабыз. Укучыларыбыз мәдәният йорты каршында эшләп килүче Берлегән фольклор ансамбленә йөриләр. Халкыбызның борынгы йолаларын, җыр биюләрен өйрәнеп, республика күләм түгәрәк уен, әйлән-бәйлән, моңлы тамчы фестивальләрендә уңышлы чыгышлар ясыйлар. Балалар бакчасы, мәктәп, китапханә, мәдәният йорты арасында барган бәйләнешләр безгә үз максатыбызга ирешергә ярдәм итә. Шундый максатчан, тырыш, туган телен чын күңелдән яраткан укучыларны күреп күңел сөенә. Димәк, әле татар милләтенең киләчәге бар. Туган тел ул балага әби-бабайлардан мирас итеп тапшырылган зур бүләк. Бүләкне кадерләү, киләчәк буыннарга тапшыру мөһим. Нинди генә авыр чорларда да туган тел укытучысы милләтенә тугры калган. Без Каюм Насыйрилар, Хөсәен Фәйзхановлар кебек мәгърифәтчеләрдән үрнәк алырга тиешбез. Аларның хезмәте эзсез югалмаган. Без татар теле укытучыларының тырышлыгы, сабырлыгы юкка чыкмас. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сөз бирелде Казаннан килгән кунагыбыз Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының Мәгариф өлкәсендә күзәтчелек һәм контроль департаменты җитәкчесе урынбасары Музипов Рамис Габдрәис улына. Хөрмәтле Рәис Нургалиевич, хөрмәтле Марат Рашатович, хөрмәтле Ильфат Фатович, хөрмәтле киңәшмәдә катнашучылар, кадерле дуслар, уважаемые коллеги, позвольте сперва вас поприветствовать от имени нашего министра, заместителя премьер-министра, министра образования и науки Республики Татарстан Рафиса Тимирхановича Бурганова и руководителя департамента надзора и контроля в сфере образования, к которому я отношусь, Гречанниковой Натальи Вадимовны, и поблагодарить всех вас, всех учителей Сабинского района, всех функционеров, руководителей учреждений образования с достойным, на высоком профессиональном уровне завершения этого учебного года. А учебный год у нас был непростой, нештатный, был уникальный, потому что нигде в мире такого еще не было. Это было впервые, в практике такого еще не было. Мы завершали учебный год в новом формате в связи с пандемией. Все завершали учебный год в дистанционном формате, в онлайн-формате. В связи с этим возникало много проблем различного рода, различного характера и технологических проблем. У нас не везде был интернет, высокоскоростной интернет. Проблемы были у нас в связи с тем, что отсутствовали девайсы, компьютеры, ноутбуки, планшеты. Но благодаря республике, благодаря руководству республики все эти проблемы решены. Как вы знаете, на Елабужском республиканском совещании было озвучено то, что теперь у нас высокоскоростной интернет, оптиковолоконный интернет теперь у нас присутствует во всех образовательных учреждениях благодаря поддержке руководства республики и благодаря усилиям Таттелекома, организации Таттелекома. Также, как вы знаете, в рамках и благотворительных акций, и благодаря, опять-таки, решению президента,
многодетным семьям, семьям из малообеспеченных семей. Также были бесплатно розданы соответствующие планшеты для того, чтобы дети в полном объеме могли продолжить свое обучение. Были у нас также, как вы знаете, определенные вопросы, связанные с недовольством родителей. Многие родители выражали недовольство. До сих пор остаются вопросы, связанные с тем, что данная ситуация – это только начало, и в будущем мы все перейдем на дистанционный формат, вне зависимости от того, продолжится пандемия, будет вторая волна, не будет вторая волна. Но я вас хочу заверить, что на сегодняшний день ни в Министерстве просвещения, ни в республиканском правительстве, ни тем более в Министерстве образования такие варианты вообще не рассматриваются. Рассматривается единственный вариант – начать учебный год и продолжить его в традиционном формате. С определенными ограничениями, с масками, с дистанциями, с разобщением, но тем не менее продолжить его в классическом, традиционном для нас формате. Ну и мы мониторим, соответственно, ситуацию, которая происходит во всем мире. Эта ситуация не уникальна для Республики Татарстан. Во всем мире бушует пандемия, во всем мире, во всех современных государствах школы были закрыты, все перешли на дистанционный формат, и у всех возникали вот эти вот проблемы, которые я озвучил. Но Республика Татарстан достойна, на очень высоком уровне справилась с этой задачей, и здесь неоценимый вклад, конечно же, Сабинского района, потому что в этот период ни одной жалобы Сабинского района, от родителей Сабинского района не поступало на вопросы, связанные как раз с дистанционным обучением. Поэтому я от имени Министерства образования выражаю вам глубокую благодарность за то, чтобы вы вот оказали такую поддержку, справились с этой вот непростой проблемой. Что касается еще одного вопроса, который я хотел бы озвучить, это единый государственный экзамен. В этом году мы также его достойно провели, несмотря на все вот существующие ограничения. Также оказывалось давление со стороны родителей, со стороны общественности, постоянно интерпретировалось в негативном контексте все вот эти мероприятия, все вот эти вот изменения. Но, тем не менее, опять-таки, Сабинский район показал себя, опять-таки, на высоком профессиональном уровне. Это вот, если мы посмотрим, опять-таки, на результаты, 300 бальников у нас, 300 бальников по Сабинскому району, и практически по всем предметам, кроме биологии, да, кроме одного предмета, у нас результаты выше среднереспубликанских, а соответственно выше среднероссийских. Это очень высокий, очень достойный показатель. Хотя по Республике Татарстан были у нас определенные проблемы, в ряде районов были у нас и организационно-технологические проблемы, были риски срыва экзаменов, но тем не менее все это было устранено, все ошибки были устранены, а вот Сабинский район с точки зрения работы департамента, с точки зрения проведения экзамена, опять-таки показал себя на высоком профессиональном уровне. Что касается ВПР, как вы знаете, в связи с пандемией у нас всероссийские проверочные работы были отменены, перенесены сейчас на вторую половину сентября, первую половину октября. И, как вы знаете, ВПР – это инструмент, который был создан Рособорнадзором, который очень ревностно к нему относится, очень сильно поддерживает и Сергей Сергеевич Кравцов в проведении всероссийских проверочных работ. И главное отличие, когда нам на ЕГЭ нужно получить высокие баллы, на ВПР нам необходимо получить объективные результаты. Соответственно, Рособорнадзор дал нам в этом году поручение максимально, поскольку проверки департамента в этом году были отменены в связи с пандемией, мы сейчас проверки не проводим в 2020 году, нам Рособорнадзор дал поручение максимально уделить внимание, приложить все наши ресурсы на проведение всероссийских проверочных работ. И в этом году, скорее всего, департамент будет активную роль принимать участие вот как раз в проведении всероссийских проверочных работ. И почему именно департамент? Потому что Рособорнадзор очень критично относится, когда простая средняя деревенская школа показывает слишком завышенные результаты. Но так быть не может, потому что простая деревенская школа обслуживает какой-то простой населенный пункт, деревню. Так ведь? В деревне должны быть, соответственно, по общему правилу и двоечники, и троечники, и ударники, и отличники. Проводим ВПР, у нас вся школа показывает, что у всех пятерки. Такого быть не может. Соответственно, по мнению Рособорнадзора, директора, либо учителя, либо заместители
нарушают порядок проведения ВПР, всем детям завышают оценки. А проверяется это очень просто. У Рособорнадзора есть доступ к электронным журналам. Они заходят в эти электронные журналы, видят то, что сами же учителя своим детям ставят тройки, четверки, пятерки, но почему-то по ВПР у всех пятерки. Соответственно, школа попадает в так называемую группу риска. Вы знаете, ежегодно Рособорнадзор публикует список школ с необъективными результатами. И школы, которые 3 раза подряд попали в этот список, к ним принимаются суровые меры. Вот, к сожалению, вот у нас практика есть по Сабинскому району, когда Большекибичинская школа, мы должны были применить меру, хотя как бы только мы не защищали директора этого учреждения, какие только награды, кто только за него не заступался, но вот Сергей Сергеевич Кравцов, в ту пору еще руководитель Рособорнадзора, вот все-таки отстоял свою позицию и сказал то, что мы не должны такого допускать, и школа должна показывать объективные результаты. И поэтому наша с вами главная задача вот в сентябре-октябре этого года максимально объективно, корректно провести вот эти все российские проверочные работы. Ну и в завершении я бы хотел всех вас поздравить с наступающим учебным годом, учителей, родителей, детей, руководителей учреждения. Всем пожелать здоровья, удачи и творческого развития. Большое спасибо за внимание. Бірінші күн тәртибін еңғақлау үшін сіз Саба муниципаль районы башлығы Миниханов Рейс Нұрғалиұлына берілі рахмет етіңіз. Тәңір тапыр қайырлы күннәр. Біздің Елабугада бұл республика конференциясы узды. Һәм инде безнең министрның чыгышы нигезендә һәм президентыбызның чыгышы нигезендә безнең инде әйтелеп китте, монда яңа төрлечә укуга без ымтылдык. Бу коронавирус нигезендә дистанцион укулар. Инде моңа күпмедер без әзерлек алып бара башлаган идек. Инде менә бу дәвам ителә безнең система академия ханы буенча. Мен уйлыйм инде ул күп илләрдә бу бик каты кулланыла. Инде һәм бездә дә бу дәвам итер дим. Инде Рамис Алдарович монда килгән икән, эшсез кайтып китәргә ярамый. Без бик күп яшәбез бүген көндә. Интернет нигезендә куллану, но безнең интерактив доскалар бөтенсе тузып бетте. Ансыз бүген көндә уже дәреслекне пару бик авыр. Без бүген көндә хәзер бөтенләй бер программа нигезендә әзерләнә һәм инде интерактив доскалар кулланыла бик каты. Һәм инде бүген көндә укытучылар белән дефицитлык барлыкка килгән сез бик әйбәт беләсез. Һәм инде сезнең яктан мен уйлыйм таләп булырга тиеш бөтен мәктәптә хәтта бер класс дистанционный укуны оештырырлык булырга тиештер дип уйлыйм мен. Если без киләчәктә дә сыйфатлы балаларны укытасыбыз килә икән, төрле хәл була, укытучы авыртып та китерергә мөмкин һәм бүтәне балалар бүтән мәктәптәге укытучы белән дистанцион укуны оештырырга була. Кемдер ул класста бүтән фәндәге укытучыда контрольдән тотылачак. Аның өчен безне җиһазландырырга кирәк, хәтта бер классны булса да дистанцион укуга. Инде менә сезнең инде көчлегез икән, ничә икән, без киләчәктә күрәчәкбез. Безнең районыбызда интерактив доскалар барлыкка килсә һәм бу класслар җиһазланса, biz aldan sizga rahmatli bo'lib turamiz. Endi tatar tilində alganda, менә мен әле безнең республика буенча Мурат Кутыш моны җитәкчелек итә. Инде бүген безнең нинди статистика икән монда күрсәтелмәде, әйтелмәде. Қайта сен әйтергә тиеш идең. Илфат, безнең мәктәпләребездә һәм балалар бакчаларында тәрбия бирү татар телендә. Безнең кайсы
Nisatlarda әле бу мәсьәлә шишлеп бетмәгән бар. Инде анда бүтән милләт балалары булса да, күбрәк ничек булса да татар телендә аппарага тәрбия эшләрен һәм безнең бар балалар татар балалар булса да урысча сөйләшәләр. Инде моның төп мәсьәләсе безнең әти-әни татар телендә өйдә сөйләшмә аркасында. Алар белән бергә өстәмә безнең эш апарлысы була. Ансыз беренче тә булдыра алмыйбыз. Шуның өчен инде хөрмәтле бу балалар бакчалары мөдирләре һәм беренче алар белән, икенчедән мәктәпләр сезнең бу юнәлештә дә эш аппарасы була әле безнең. Үзебезнең туган телне без ныгытмасак, беренче тә булмый. Менә бар илләр, кая татарлар үзебезнең татар телен онытмыйлар һәм инде балаларында ул телне өйрәтүдә һәм инде туган телне өйрәтүдә бик зур эш аппаралар. Инде менә әйттем мин, хәтта алар белән элемтәдә булып, бергә аларның тормышын, ничек алар шушы эшне аппаралар, бергә бу юнәлештә дә эшләргә кирәктер дип уйлыйм. Дөрес, безнең гәҗит элемтә булдырыгыз дигән, бик булдырып бетерә алмадылар. Мин уйлыйм, мәктәпләр, шул чит илдәге бәләкәй генә мәктәпләр булса да, алар белән элемтәгә кереп, аларның балалары белән балалар элемтәгә кереп, киләчәктә дә бу бит элемтә булганда ул яңалыкка биреләсең, һәм инде нәрсәнедер уйлап чыгарып булмый торган әйберне кемдер булдыра, аны инде шулай ук эшләсәң, аның нәтиҗәләре булачак. Шуның өчен безнең бу яңа ел уку елына бу татар телендә күбрәк безгә игътибар итәргә кирәк һәм аның өстендә эшлисе була. Шул ук вакытта менә бу интернет белән дөрес кулланып, бүгенге көндә безнең нәтиҗәле эшләр булдырып бетерәсе бар. Но инде шул вакытта әйтергә кирәк, без рәхмәтле менә яңа укул елына безнең башлангыч мәктәпләребездә бушлай ашату һәм инде безнең бүтән балаларның да шул ук бәягә чыгарабыз. Өстәмә безнең районыбыздан күпмедер югалту булачак. Шул ук 52 сум инде ул. Без башлангыч мәктәптә кебек бүтән балаларга да шулай ашатачакбыз. Но инде ул анда безнең райотлар 35 сум туярмы? 32-дә 40. 32 безнең калдырдык, әйме? 10 сум безнең районнан сибез инде. 7 сум 70 тиен республикадан, 10 сум, по-моему, районнан, калган әти-әниләрдән инде. Шуның өчен минем әйтәсем килә, без рәхмәтле республикабызга. Республикада нинди авыр ел булса да, бүтән балалар бакчасында ремонт эшләп барулар, яңа төзелеш дип әйтергә кирәк. Без менә әйләбердә балалар бакчасы эшләнеп бетте дип әйтергә кирәк инде. Һәм инде елбатта менә докладта әйтелеп китте. Безнең бик зур ремонт булды. Дөрес, без үзебезнең районыбыздан да өстәмә безнең бит инде районыбызда таләпләр бар. Ул таләпләрне бөтенсендә эшләргә тырышып барабыз. Кая республика программасы нигезендә эшләнә торган җирләребездә. Шул вакытта әйтергә кирәк, белем алуда да безнең студентларыбыз ел саен
укырга керә, балаларыбыз укырга керә, шушы педагог белем алыр өчен. Һәм инде үзләренең бүгенге көндә эшләгәндә дә укытучыларыбыз өстәмә белем алып, үзләренең белемнәрен арттырып, үзебезнең балаларыбызга белем бирәләр. Һәм нәтиҗәләре дә бар. Сезгә бик зур рәхмәт. Инде менә әйтелеп китте. Безнең инде уңышларыбыз бергә булганда, бергә киңәшкәндә бөтенсе була. Булмый торган әйбер юк. Пока дип әйтергә кирәк, вакытны күчереп булмый. Артка таба айлансын уйлап чыгарып булмады. Һәм үлгән кешене торгызып булмый. Калган ниятленәбез икән, бөтенсен дә эшлибез. Шуның киләчәктә дә бергә матур итеп эшләргә язсын. Инде без бәхетле бу республикада булуыбыздан һәм республиканың менә 100 еллыгы, 100 еллыкка нинди уңышлар. Мин дөресен әйтим, күп илләрдә йөрим. Безнең уровень жизни әйтергә кирәк. Аллаһка шөкер дип. Һәм инде теге бик читен булса, нәрсәгәдер риза булмасагыз, бер 20-30 елга артка чигәсез дә, шул вакытны тормышны күз алдына китерәсез дә, бүгенгесе шул хәтле әйбәт булып куя. Но иртәгә уйларга кирәк, ишә дә яхшырак яшәргә. Аның өчен инде без нәрсә булса да, ул безнең искусственный интеллектка барабыз. Моның буенча без бик сүлпән эшлибез әле. Потому что без үзебезнең балаларыбызны, халкыбызны мар әзерләргә тиеш. Һәм инде бөтен көчне куябыз бит. Ничек тә булса да хәрәкәттә булуга, булганның игелеген әле күреп бетермибез. Без кулланып бетермибез. Үзебез дә хәрәкәттә үк түгел әле. Шуның өчен үзегезне саклый күрегез. Сезнең исән саулыгыгыз кирәк иң беренчедән. Бөтенесен дә төзергә дә, алырга да була. Тазалыкны һәм белемне сатып алып булмый. Я һәр вакытны әйтәм, ул инде безнең үзебездән тора, һәр вакытны. Сезне киләсе яңа уку елы белән тәбриклим. Шушы ел төрле яңалыклар белән, беренчедән юбилейлар белән инде әйтелеп китте. Шул ук вакытта шир таралып, бөтен дөнья буенча таралса да, без бердәм аркасында, Аллаһка шөкер, бөтенесе бара. И табигатькә дә рәхмәтле булырга кирәктер инде быелгы уңышларыбыз. Ул сезнең теге өйдә булган аркасында да, может, шул сыйфатлы бик булгандыр инде. Помидорларыгыз да, кыярларыгыз да, алмаларыгыз да һәм бүтәне дә. Эшләгенә. Эшләсәң бөтенсе була. Шуның өчен булганның игелеген күреп, матур итеп яшәргә язсын. Хөрмәтле коллегалар, шуның белән безнең беренче көн тәртибенә кертелгән каралысы мәсьәләләр каралып бетте. Безнең, конечно, зур вакыйга әле сайлау сездән башка беренче дә булганы юк аны. Основной сезнең оештыруда мин алдан әйтеп куям, бик зур рәхмәт сезгә. Моның буенча да инде безнең җирлекләрнең депутатларының сайлаулары, сез матур гына сайлап, матур гына эшләдегез, моңар өчен киләчәктә эшләр булыр дип шуңа калам. Но инде иң мөһиме ул безнең республиканың президент сайлауы. Вот теге эш нәтиҗәсе белән күбрәк карала кандидатлар безнең анда шактый. Но теге һәр вакытны якын кеше, яндагы кеше дип әйтәйин инде, үзебезнең яктан чыккан кешебез, президентыбыз бар. Вот һәм инде яңадан менә сайлаулар уза. Үзегез барлагыз, кем сезгә күбрәк ошый һәм нинди тормышта яшисегез килә, ул сезнең кулда инде. Шуның өчен мин уйлыйм, республиканың сайлауында да сез актив катнашып, нәтиҗәле сайлауларны матур итеп уздырырсыз дип көтеп калам. Һәм инде 14 көнендә дә шулай елмаеп, матур итеп яшәргә сыный инде. Рәхмәт сезгә.
Киңәшмәшен дәвам итәбез. Икенче көн тәртибенә без күчәбез. Без хәзер залга. Хәерле көн, хөрмәтле җитәкчеләр, килгән кунаклар. Исәнмесез, хөрмәтле укытучылар. Бәйрәмебезнең тантаналы өлешен башлыйбыз. Алдынгы мөгаллимнәрне котлау өчен бирегә Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының Мәгариф өлкәсендә күзәтчелек һәм контроль департаменты җитәкчесе урынбасары Музипов Рамис Габдраисовичны чакырабыз. Рәхим итегез. Укыту тәрбияшендәге тырыш хезмәтләре өчен Россия Федерациясе Мәгариф министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнәләр. Марданов Альберт Мидхәт улы, Шамил Зиннуров исемендәге Сатыш урта мәктәбенең география һәм технология укытучысы. Вәсилә Хәмид кызы, Измә урта мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Михайлова Нурия Әлхәм кызы, Тимершев урта мәктәбенең математика укытучысы. Сафиева Розалия Хәмид кызы, Олорташ төп мәктәбенең биология һәм химия укытучысы. Хафизова Гөлфия Рахимҗан кызы, Саба сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балалар өчен мәктәп-интернат укытучысы. Хәзер истәлеккә фото. Бик зур рәхмәт, урыннарыгызга рәхим итегез. Хәзер сәхнәгә зур хөрмәтле лаек булган ветеран мөгаллимнәребезне чакырабыз. Ветеран укытучыларны хөрмәтләү өчен сүз Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннахановка бирелә. Рәхим итегез, Рәис Нургалиевич. Хөрмәтле ветераннарыбызны сәхнәгә дәшәбез. Габдрафиков Хәмид Габдрашид улы, Әсхәт Ахунҗанов исемендәге Олы Шыңар урта мәктәбенең математика укытучысы. Мөхәммәд Галиева Гөлсинә Зариф кызы, Әсхәт Ахунҗанов исемендәге Олы Шыңар урта мәктәбенең башлангыч сыйныфлар укытучысы. Хәбиб Рахманова Гөлнур Шаһид кызы,
Ulu Ortaş Tıp Mektebi'nin texnologiya hem sınlı sənğət oxutuşusu. Mingazova Halide Minnulla kızı, Kızılmişadagi selamatlik mümkünliklari shikli maktab internatining o'qituv tarbiyasi bo'yicha direktor o'rinbosari. Емельянова Люция Мулланур кызы, Шәмәрдән лицейінің башлангыч сыйныфлар укытучысы. Халиева Резида Нурмөхәммәд кызы, Саба гимназиясының география укытучысы. Касимова Эльмира Княшевна, балалар ижад үзәгенең өстәмә белем бирү укытучысы. Мөбәрәкова Гөлфинә Миннулла кызы, Мишән төп мәктәбенең башлангыч сыйныфлар укытучысы. Истәлеккә фото. Мен айтасым келе ветерандарыбызға. Ба ветеран деп айтып та енді. Теге деп айтайым соң. Үзім де шул яшке бара башлагач төле, алар ишарәләр төле. Аллаға шүкір деп айтырга керек. Бик зур рахмәт, зур хезмәтләрегез өчен. Инде киләчәктә бергә матур итеп яшәргә язсын, булганы игелеген күреп. Чын күңелдән бик зур рахмәт. Сездән бай кеше юк. Сезнең күпме балаларга белем биргән, ул яхшылык вакытны әйләнеп кайта. Үзегезнең булдырган җимешләрегез үзегезгә күпләт әйләнеп кайтсын. Сезгә озын гомер, руштай сәламәтлек, һәм инде нинди хыялларыгыз бар, бөтен тормышка ашсын. Рәхмәт теләкләрегез өчен. Хөрмәтле мөгаллимнәребез, сезнең хезмәтегез, бай тәҗрибәгез яшьләр өчен үрнәк һәм ныклы таяныч, ныклы сәламәтлек телибез сезгә. Һәр ел сайын безнең мәктәпләрдәге укытучылар коллективы яңа гына югары уку йортларын тәмамлап кайткан яшь белгечләр белән туллана бара. Быел да яңаша эшләү дәрте белән җиң сызганып мәгариф дөньясына чумарга әзер яшьләребезне күрү зур куаныч. Хәзер яшь белгечләрне тәбрикләү өчен сүзне кабат сезгә бирәбез, Рәис Нургалиевич. Сәхнә түренә яшь белгечләрне чакырабыз. Гилмуддинова Әдилә Илдус кызы, Әсхат Ахунҗанов исемендәге Олы Шыңар урта мәктәбенә башлангыч сыйныфлар укытучысы итеп игеләнә. Мәктәпнең үз укучысы. Галимов Илназ Фәннур улы, Әсхат Ахунҗанов исемендәге Олы Шыңар урта мәктәбенә физик тәрбия укытучысы итеп билгеләнә. Мәктәпнең үз укучысы. Самигуллина Залида Вакип кызы, Әсхат Ахунҗанов исемендәге Олы Шыңар урта мәктәбенә башлангыч сыйныфлар укытучысы итеп билгеләнә. Мәктәпнең үз укучысы. Миннехадиева Илсидә Айдар кызы, Сабабаш төп мәктәбенә инглиз теле укытучысы итеп билгеләнә. Тимершык урта мәктәбе укучысы. Хафизова Диләрә Марсель кызы, Яулаштау урта мәктәбенә инглиз теле укытучысы. Саба гимназиясе укучысы. Трофимова Галина Юрьевна, Яулаштау урта мәктәбенә химия һәм биология укытучысы, Кукмара районыннан. Хөсәйнова Алсу Исрафил кызы, Саба гимназиясына математика һәм информатика укытучысы итеп билгеләнә. Мәктәпнең үз укучысы. Фазылова Зәринә Рәмис кызы, Саба гимназиясенә тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы итеп билгеләнә. Тимершык урта мәктәбе укучысы. Шарипова Азалия Алмаз кызы,
Soba gimnaziyasına başlangıç sınıflar okutuşusu etib belgilene. Şemerden liseye okutuşusu. Garifulina Ilsina Ilduz kızı. Timirşıq Urta Maktabına Tatar tili hem edebiyatı okutuşusu. Maktabning o'z o'quvchisi. Hafizov Nazir Fanilova Ivan Bashkirov ismidagi Zavodlarda o'rta maktabina matematika o'qituvchisi. Maktabning o'z o'quvchisi. Gataulina Milavsha Mujib qizi. Kavi Baykiyev ismidagi Ekshirma kadet internat maktabina kimya ham fizik o'qituvchisi. Mishannan. Sabitova Dinara Komil qizi. Shamardan litseyina boshlang'ich sinflar o'qituvchisi. Shamardandan. Ismagilova Aliya Vasil qizi. Shamardan litseyina boshlang'ich sinflar o'qituvchisi. Maktabning o'z o'quvchisi. Sharafeyeva Ilvina Fanil qizi. Shamardan litseyina boshlang'ich sinflar o'qituvchisi. Maktabning o'z o'quvchisi. Gataulina Liliya Ayrat qizi. Shamardan litseyina ustama bilim beruv pedagogi. Maktabning o'z o'quvchisi. Mametova Regina Albertovna Shikshi bog'lar bog'chasi mudiri etib belgilandi. Hozir istalikka foto. Bek zo'r rahmat sizga, o'rinlaringizga rahim etamiz. O'ng'ishlar. Hozir sahnaga rayonimiz maktablarına bilim verirge bir naqadar staj bilan boshqa rayonlardan ham ülkeden kelgan o'qituvchilarni ham shulay o'zimizning rayonda boshqa ülkada ishlagan o'qituvchilarni chaqiramiz. Trofimova Liliya Talg'at qizi ish tug'an o'rta maktabina ingliz tili o'qituvchisi etib belgilanadi. Ko'kmara rayonidan. Mahmudova Safiya Rinatovna Ivan Bashkirov ismidagi Zavodlarda o'rta maktabina boshlang'ich sinflar o'qituvchisi. Tilashi rayonidan. Hilmuddinov Oydar Nodirova Yovlashda o'rta maktabina fizik tarbiya ham turmush eminligi negizlari o'qituvchisi. Soba rayonidan. Karamova Qadriya Munavir qizi Timirshaq o'rta maktabina o'qituv ishi bo'yicha direktor o'rinbosari. Muslim rayonidan. Baxtiyorov Marat Rifatullah Qavi Baykiyev ismidagi Ekshirma kadet internat maktabina informatika ham ingliz tili o'qituvchisi. Samardan Zemskiy учитель programmasi negizida. Idrisova Dinara Zufar qizi Shamardan litseyina ingliz tili o'qituvchisi. Soba rayonidan. Ahmadiyeva Gulfiya Vasil qizi Lesxoz o'rta maktabina ximiya biologiya o'qituvchisi. Kirov o'lkasidan. Sabirova Zila Talg'at qizi Ulortosh tub maktabina rus tili ham adabiyoti o'qituvchisi etib belgilanadi. Ko'kmara rayonidan. Muhammadov Ilfat Rustamova Yovlashda o'rta maktabina maktab direktori etib belgilandi. Qozondan. Razamazova Antonina Sergeyevna Ivan Bashkirov ismidagi Zavodlarda o'rta maktabina boshlang'ich sinflar o'qituvchisi. Soba rayonidan. Hidayatulina Dina Rafil qizi Keldibek o'rta maktabina boshlang'ich sinflar o'qituvchisi. Soba rayonidan. Halilova Dilara Ilnar qizi Timirshaq o'rta maktabina ustama bilim beruv o'qituvchisi.
Саба районыннан. Хадиева Зөлфия Наил кызы, Юлбат төп мәктәбенә математик укучысы, Саба районыннан. Истәлеккә фото. Бик зур рәхмәт. Саба районы мөгаллимнәре сафын байытугыз белән чын күңелдән тәбриклибез сезне. Яңа уку елы уңышларга бай булсын. Саба районы мәгарифе тарихында нәтиҗәле хезмәтләре белән ис калдырган хөрмәтле мөгаллимнәребезне сәхнәгә чакырабыз. Әйтәсем килә бу районыбызга кайткан һәм килгән укытучыларыбызга бик зур рәхмәт. Зурлап килүегез өчен сезгә безнең районыбызда уңышлар, инде балаларыбызга үз белгән белемегезне биреп, инде шул коллективта үзегезнең белемегезне арттырып, зур уңышлар сезгә. Яңадан бик зур рәхмәт. Инде ул иң зур байлык дип әйтәсем килә. Binanı tizip bula, satıp da alıp bula, но okutuşlarına, врачlarına, любой iş türünde spesialistlarına, sıyır savaşı mı, водитель mi? Alar in ılı baylık bizi. Bilimsiz birinçlikte bulmay, okutuşsuz birinçlikte bulmay. O bizim kilişegimiz. Şunun için yaڭadan sizge bir zor rahmet. Бик зур рәхмәт. Саба районы мәгарифе тарихында нәтиҗәле хезмәтләре белән ис калдырган хөрмәтле мөгаллимнәрне сәхнәгә чакырабыз. Тассыр төзелүнең 100 еллыгы истәлек билгесе белән бүләкләнәләр. Габдулхаева Рәсимә Рафик кызы 1984 елдан 2019 елга кадәр Олы Кибәче урта мәктәбендә эшли. 18 ел укыту буенча директор урынбасары вазифасын, 2019 елдан директор вазифасын башкара. Шихапова Дания Сәйфиевна 1974 елдан 2008 елга кадәр Саба гимназиясендә эшләде. Татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Укыту эше буенча директор урынбасары вазифасын башкарды. Сәхнәгә рәхим итегез. Истәлеккә фото. Бик зур рәхмәт, урыннарыгызга рәхим итегез. Хәзер сәхнәбез түренә быел гаилә кырып җибәреп, районыбыз мәгарифендә хезмәт куйчы яшь барлар Шәйх Исламовлар гаиләсен чакырабыз. Булат Фанитович Измә мәктәбендә физик тәрбия укытучысы һәм өстәмә белем бирү педагогы. Алсу Илфатовна Шәкше төп мәктәбендә математика укытучысы булып эшли. Рәхим итегез. Бик зур рәхмәт. Быел берәү генә булды безнең шәр булалар ичәте. Алла берсә менә яшьләр безнең күп кайтты инде. Инде икенче елга бер 10 булыр дип көтеп калам. Алдынгы мөгаллимнәребезне тәбрикләүне дәвам итәбез. Мәгариф өлкәсендәге нәтиҗәле хезмәтләре, яшь буынга белем һәм тәрбия бирүдә ирешкән уңышлары өчен
Муниципаль район башлыгы грамотасы һәм акчалата бүләк белән бүләкләнәләр. Җәләлетдинова Гөлсәрия Әхмәт Гаян кызы, Олы Арташ Карлыгач балалар бакчасы мөдире. Баширова Мәйсәрә Нәҗип кызы, Лисхоз урта мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Касимова Эльмира Княшевна, балалар иҗат үзәгенең өстәмә белем бирү укытучысы. Мөбәрәкҗанов Раил Рәшит улы, Олы Тибәши урта мәктәбенең физик тәрбия укытучысы. Шарипова Фәридә Миннислам кызы, Саба 2 номерлы Әллүки балалар бакчасы тәрбиячесе. Истәлеккә фото. Бик зур рәхмәт, урыннарыгызга рәхим итегез. Мәгариф өлкәсендәге нәтиҗәле хезмәтләре, яшь буынга белем һәм тәрбия бирүдә ирешкән уңышлары өчен муниципаль район башлыгының рәхмәт хаты һәм акчалата бүләк белән бүләкләнәләр. Шәйхелисламова Гүзәлия Габделнакыйп кызы, Иске Мишән Таң балалар бакчасы мөдире. Хафизова Дамира Кәниф кызы, Сабабаш Кояшкай балалар бакчасы мөдире. Ахмадвалиев Алмаз Габделхай улы, Саба аграр күллиятының махсус дисциплина укытучысы. Мөхәммәтҗанов Рөстәм Хәмит улы, Кавый Бакиев исемендәге Икшермә кадет интернат мәктәбенең тарих укытучысы. Рахимова Миләүшә Мансур кызы, Саба гимназиясының биология укытучысы. Хасанова Миләүшә Мулла Мөхәммәд кызы, Юлбат төп мәктәбенең физика, информатика укытучысы. Истәлеккә фото. Бик зур рәхмәт, урыннарыгызга рәхим итегез. Хәзер укучыларга өстәмә белем бирү өлкәсендә нәтиҗәле эшләүче педагогларны сәхнәбез түренә чакырабыз. Әлеге уңган мөгаллимнәребез район башлыгының махсус премиясе белән бүләкләнә. Бурганов Тимур Юрьевич, Иштуган урта мәктәбе, робототехника юнәлеше. Зарипов Марат Гарип улы, Саба гимназиясе, автомобильләштерү юнәлеше. Имамиев Илмир Илфат улы, Югары Симет урта мәктәбе, суды модельләштерү юнәлеше. Хадиева Гөлнәр Рөстәм кызы, балалар иҗат үзәге, кул эшләре юнәлеше. Хасанов Илнат Илшат улы, Кавый Бакиев исемендәге Икшермә кадет интернат мәктәбе, агач эшләре юнәлеше.
Әхмәтова Рәсимә Галихан кызы, Кызылмишәдәге сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балалар өчен интернат мәктәбе, кул эшләре юнәлеше. Дәүләт Гәрәев Зөлфәт Сәйетгәрәй улы, Олы Орташ төп мәктәбе, көрәш юнәлеше. Султанов Азат Нақиб улы, Шамил Зиннуров исемендәге Сатыш урта мәктәбе, шаңгы. Карамов Айдар Рафаил улы, Кызылмишәдәге сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балалар өчен интернат мәктәбе, өстәл теннисы. Гайнуллин Илнар Шамил улы, Саба гимназиясе, регби, җәядән ату. Хәзер истәлеккә фото. Бик зур рәхмәт, урыннарыгызга рәхим итегез. Менә безнең өстәмә инде традиция керде. Өстәмә шу белем бирү һәм хәрәкәттә булу. Шул вакытта безнең менә почет грамоталары, рәхмәт хатлары алучылар сезне бер тапкыр тәбриклим. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә зур уңышлы, матур итеп яшәргә язсын, булган игелеген күрергә язсын. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Рәис Нургалиевич. Узган уку елында мәгариф учреждениеләренең эшчәнлеге буенча нәтиҗә ясап, 2 номинациядә бәяләмә чыгарылды. Димәк, иң алдынгы мәгариф учреждениеләре бүген күчмә кубокларга ия булачак. Алдынгы мәктәпләрне бүләкләү өчен бирегә район мәгариф идарәсе җитәкчесе Шакиров Илфат Фатовын чакырабыз. Рәхим итегез. Безнең инде менә докладта да әйтеп кителде. Оқыту һәм өстәмә белем, тәрбия бирү буенча урыннар билгеләйбез. Хәзер менә ул мәктәпләрне билгеләп үтик. Аларның коллективының зур тырыш хезмәте. Бик зур рәхмәт сезгә. Укучыларга сыйфатлы белем бирүдәге нәтиҗәле эшчәнлек өчен Килдебек урта мәктәбе мактау грамотасы акчалата премия белән бүләкләнә. Һәм җитәкчесе Мавлитов Нияз Миннәхмәт улына күчмә кубок тапшырыла. Сәхнәгә укыту буенча директор урынбасары Исмагилова Лилия Миннәхмәт кызы да чакырыла. Рәхим итегез. Өстәмә белем бирү өлкәсен югары дәрәҗәдә оештырган өчен Саба гимназиясе мактау грамотасы акчалата премия белән бүләкләнә. Һәм җитәкчесе Шаймарданов Айнур Нургали улына күчмә кубок тапшырыла. Рәхим итегез. Шулай ук сәхнәгә тәрбияше буенча директор урынбасары Шамсуддинова Лариса Икрам кызы да чакырыла. Рәхим итегез. Истәлеккә фото. Уңышларыгыз белән тәбриклибез сезне. Үткән уку елына нәтиҗә яссак, күрсәткечләребез чыннан да бик матур. Бу инде шушы районыбызның мәгариф системасында эшләүче шушы коллективның зур тырыш хезмәте. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Яңа уку елларында барыгызга да уңышлар, семьягызда тынычлык, һәммәбез дә исән сау булыйк. Бәйрәмнәр белән сезне. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле мөгаллимнәр, бүген яңа уку елына старт бирелде. Бүгенге эшлекле очрашу сезне яхшы эшләргә рухландырсын.
яңа иҗат җиңүләренә ирешү өчен этәргеч булсын. Үз хезмәтегезнең матур нәтиҗәләрен күреп, сөенеп, олы хөрмәткә лаек булып яшәргә һәм эшләргә язсын хөрмәтле мөгаллимнәребез. Сау булыгыз, уку елы уңышларга бай булсын.